Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Мағыз, или бірінші рәтіне алып қоябыз міне. Әйе, отырғыз. Әйе, ұзығыз. Әйдәгіз танышып кете башлық. Менің есімім Тәбрис Ярулин. Біз бүгін IT паркқа жиылдық. Біздің проект Ақыл фабрикасы деп атала, фабрика мыслей. Бармы мында кішілер кім татарша аңламай? Есть кто не понимает по-татарски в зале? Рахмат, ярай. Бегейбет аудитория жиылған екен мында. Ике тілі деймек. Біздің ұйышма атала бүтін дүния татар яшьләре форумы. Кім болса да мыңа қадар біздің ұйышма турында ишеткәне бармы? Мыңа қадар. Қолны көтәргізі, кім бүтінігіз деймі? Бегейбет. Сіз біздің кішілермін, мында келген бүтінісі де. Бір шет кіші елоймы? Яқшы. Ақыл фабрикасы деген проект, біз аны өз уақытында 2 ел ілік башлап жіберген едік. Ол білесімі, шет елдерде бар шындай think tank деген әйбір. Анда ізләнулер алып баратырған, түрлі міне проблемаларға қорашыны нешектір бұлдыратырған, сессиялар уздырып, түрлі фикірлер топлай тұрған шындай үзәклер бар. Хәм белгілі болған, сізге яқшы ештілі ме? Мен өзімді құтышқы шештім, просто недейдір әқіда. Хәм біздің бетінде Татар университеті yok, шылай бет? Или бар ма? Кімгеді? Yok ма? Ярар. Бар ма, yok ма бізде Татар университеті? Yok ема. Шуңа күрә нәрсәдәндер башларға керек. Біз ойладық, шундай білім алатырған, білім туплайтырған, үзара фикір алышатырған шундай мәйданчык булырга тиеш. Шуңа күрә 2 айга бер тырыштык шундай ақыл фабрикасын уздырырга. Моңа кадәр булган иде тарих һәм туризм темасына шундай ақыл фабрикасы. Шуннан башладык та буга инде. Менә монда каядыр бар иде сабыйлар үзәгеннән, әмнә әйе. Алар белән бергә без эшләгән идек. Бал тәрбиясенә багышланган ақыл фабрикасы. Ул әле дә иң уңышлы фабрика булып санала, чөнки анда 150 кеше 2 көн бердә чыкмыйча утырдылар һәм анда бик күп мин үзем дә специалист булып биттем бөтен дөньядагы методикалар һәм башка әйберләр буенча, бала тәрбиясе буенча. Һәм без аны чыгып та ясыйбыз. Бармы монда кешеләр кем төбәкләрдән килгән, башка илләрдән яки районнардан? Казаннан булмаган кешеләр бармы? То не из Казани, Казаннан булмаган кешеләр. Менә беренче чиратта сезгә дә әйтәм, бу ақыл фабрикасының чыгып өйрәтә торган варианты да бар, шундый җиңел варианты да бар. Шуңа күрә әгәр дә сезнең шундый мөмкинчелек бар икән, теләк бар икән, чакырыгыз, без шулай йөреп торабыз. Әстерханга шулай барган идек, Новосибирскига барган идек һәм Саратовка барга планлаштырабыз. Айрат, мен сөйли торам, нормально? Әйе, яхшы. Айрат моңарчы сүз әйткән иде микрофон алып. Менә мин Тәбрис булсам, Айрат микрофон алган иде, Рашат, ул безнең шушы форумның командасы, Эза да сезнең алда чыгыш ясар. Әгәр дә сезнең тыңлап кына түгел, фикер әйтергә, чыгыш ясарга теләк бар икән, сез рәхим итеп безгә языгыз. Чөнки без бөтен кешене дә белеп бетермибез. Менә монда Алсу Гилмудинова бар иде каядыр. Менә Алсу бар име? Тагын кемнәрне дә менә сабыйлар белән эшләдек дидем инде. Һәм башка менә кем белән танышабыз? Алар белән ничектер Алсу белән элек тә таныш идек. Ул минем хатынның дусты иде. Идеме? Хәзер дә инде, бәлки. Эш белән белеп тә бетермим. Ләкин менә ул үзе галим дә кеше, менә шулай итеп бер-беребез белән танышып, ничектер бер-беребезне ачабыз һәм һәр вакытта да шундый монда килгән кешеләр, тыңлаучылар шуннан соң спикер булып китә. Бу инде ақыл фабрикасы турында. Аның үзенчәлеге нәрсәдә? Башта без ниндидер дөнья трендларын барлыйбыз, ул берничә өлештән тора, дөнья трендларын барлыйбыз. Икенчесе практикларны чакырабыз. Димәк, үзе нәрсәдер эшләгән. Проект булырга мөмкин ул, мәктәп ачырга мөмкин, ниндидер курслар ачырга мөмкин. Менә темага багышланган ниндидер эш башкарган икән, без аны чакырабыз, ул сөйләсен, уңышлымы, уңышсызмы. Ансы мөһим түгел. Менә тәҗрибә белән уртаклаша. Өченче өлеше бар, бик мөһим өлеш, ул сессия. Стратегик сессия һәм
форсайт сессиялар ұйыша. Форсайт сессия нәрсе екен білесіз ме? Шундай киләчәкне күзаллау, име? Сіз әйтерсіз, нәрсе үшін керек ол, менә шундай киләчәкне күзаллау, ничек уйлыйсыз? Сіз уйладыгыз, мен шулай айтып ярты сәгать сөйләячәк, менә сез тыңлап кына утырасыз, име? Ни өчен форсайт сессия керек? Менә ни өчен күзаллау керек киләчәкне? Проблема. Хәзер вазгыять шундай, проблема сүзе бик еш ишетелә, име? Нәрсә өчен? Мысль материальная, име? Теге күзаллыйсың, сразу барлыкка килә. Теге мысль материальная дигәч, яшүсмерләр гел iPhone турында уйлап йөри, уйлыйлар иртәгә әти-әни сатып алады. Яхшы, бик дөрес, проблемаларны барлыйсың, име? Киләчәкне барлаганда менә төрле сценарийларны уйлыйсың, һәм һәр вакытта да нәрсә генә килеп чыкмасын, син аңа әзер булып чыгасың. Әгәр дә ул тискәре якка китсә дә син әзер, яхшы якка китсә дә син әзер. Хәзерге вазгыятны алсак та, ничек кенә, нинди генә авырлыклар булмасын, барыбер минемчә без татарлар буларак һәм Татарстан буларак без бу ситуацияга иң әзер республика һәм иң әзер милләт булып чыктык дип әйтергә була. Чөнки бездә ничектер туплану да көчлерәк, дөрес инде ул теге идеаль түгел, ләкин әйтергә кирәк, гел безнең теге хәзер инде методика дигәч мине ничектер теге нитеп китәм, калтыранып китәм, име шул кадәр еш әйтелде ул инде, иң популяр сүз дип игълан итеп буланы соңгы 2 айның. Һәм бу өлешенә килсәк, бу яктан да ничектер дәреслекләр әзер булган, кемдер курслар уздырган, кемдер ниндидер алымнарны инде барлаган, барыбер безнең әле ул яктан милләт ниндидер шундый үз эшен алып барган кешеләргә бай булып чыкты. Безгә хәзер нәрсә эшләргә кирәк? Бергә ни өчен безнең бу акыл фабрикасы татар теленә һәм татар мәгарифенә багышланган? Әгәр дә Әгәр дә шундый ситуация барлыкка килгән икән, безгә шундый эшлекле форматка тизрәк күчергә кирәк һәм эшләргә кирәк. Чөнки эмоциялар кайчандыр бетәчәк, шуннан соң уйларга кирәк булачак. Хәзер нишлибез? Хәзер кая барабыз, кая атлыйбыз? Теге якка барабызмы, өскә күтәреләбезме, аска төшәбезме? Һәм без бу сценарийларга әзер булырга тиеш. Шуңа күрә без бу акыл фабрикасын 2гә бүлдек. Мин алга таба да әйтеп куям, реклама буларак та. Монсы татар теленә багышланган булса, кыскача гына программа буенча узып үтәм. Узып үтәм. Кичкә сөйләшәм менә иртә белән. Һәм татар теле дигәндә без менә тугандаш телне алдык, төрек телен һәм инглиз телен алдык. Анда нинди алымнар бар, кызыклы, ничек итеп кызык итеп телне өйрәтеп була. Рашат сөйләр менә, миннән соң ул безнең төп спикер булыр. Мистер Мэтью монда килеп җитте һәм Эльза Набиуллина монда микән ул? Эльза каядыр монда иде. Ул кахва эчәдер, Мондаймы? Эльза, син кайчып утырасың менә? Юк. Димәк, ул дәресләрдә нинди ресурслар кулланып була, шуның турында сөйләячәк. Һәм башкалар. Озын сүзнең кыскасы, бүген ул аудиториялар кисешми. Без сезне теге азаплыйсыбыз килмәдек көне буе, шуңа күрә икенче өлешен багышлаячакбыз киләчәк татар университеты концепциясына. Анда яшь галимнәр аерым җыелачак. Әгәр дә сезнең бу мәсьәлә буенча ниндидер төпле фикер бар икән, идеяларыгыз бар икән, шулай кушыла аласыз. Бу өлештән соң. Бөтен йөзегез дә сыйдырмабыз, ләкин бик теге янып торган эшлисе килгән кешеләрне чакырабыз. Тагын нәрсә әйтәсем килә. Безнең бу формат ачык формат. Сез инде күнеккәнсездер, төрле семинарларда, ниләрдә көне буе тыңлыйсың, азапланасың. Шуңа күрә мин уйлыйм, бу очракта фикерләрегез булса,
Қолны көтәрегез, теге мен оқытушы болып өзімні қазір хис етемін. Қолны көтәрегез, әйтегез фикрегезне. Һәм бу чыгышлардан соң ирекле микрофон дип атыйбыз инде үз арагына. Шунда ирекле микрофон булачак. Әгәр дә сезнең менә берничәгез миңа язган иде, шәхси хат итеп, менә минем шундай идеялар бар, шундай идеялар бар. Идеяларыгыз булса, рәхим итеп аларны әйтегез. Үз фикрегезне белдерегез. Тагын нәрсә әйтим. Икегә бүлдек дидек. Димәк, икенче атнага әгәр дә сезгә монда ошаса, сезгә мин ошар дип уйлыйм. Икенче атнага без монда түгел, штаб дигән урын бар Казанда. Камал театрыннан ерактарак ул. Анда җыелабыз бергәләп, татарча диктант язабыз башта 1-2 сәгать. Шуннан соң безнең татар мәктәпләренә багышланган акыл фабрикасы булачак. Анда да 100 генә кеше сыйдырабыз. Без 100 кешедән күбрәк алырга тырышмыйбыз. Монда да менә 150 кеше җыелган иде, 100 кешене чакырдык, иң теге теләк белдерүчеләрне. Һәм шундый Безнең татар мәктәпләре үзегез беләсез нинди хәлдә икәнен, ниме? Хәзер безгә аларга яңа сулыш кертергә кирәк. Һәм аңа нинди идеяларыбыз бар, аларны туплап, менә киләчәк татар мәктәбе өчен 100 идея дип аталачак. Шунда чакырып калам сезне. Булды. Ниндидер сораулар бармы оештыру моментлары буенча? Юк име? Бик әйбәт. Алайса, Рашат Рахимит, сиңа беренче сүз. Бик рәхмәт. Барыгызга да хәерле көннәр. Минем исемем Рашат Якупов. Мин Казанның 2нче лицей интернатында татар телен укытам. Бик кызык вакыт дәвамында укытмасам да, инде Аллаһка шөкер, шактан кызыклы һәм нәтиҗәле тәҗрибәбез бар. Һәм шулар белән бергә уртаклашасы килә, сөйлисе килә иде. Мин сүземне шуннан башлар идем. Бүгенге татар теле белән туган вазгыять ул татар теле проблемасы гына түгел. Форумның беренче тапкыр әйтте, үз мөрәҗәгатендә дә ассызыклаган иде. Бүген көндә мәгариф системасы кризис кичерә һәм ул безнең илдә дә ачык күзәтелә. Әйтик, без теләсә кайсы фәннән ягы тапшырмаган 11нче сыйныф баласын тартып чыгарабыз икән, һәм аның белемнәрен тикшерәбез икән, әлбәттә ки аның белемнәре 100% булмаячак. Һәм шуңа бәйле дә бары тик татар телендә генә гаип күрү бу очракта дөрес түгел. Ләкин әлбәттә ки татар телен укытуны мөмкин кадәр камилләштерергә кирәк. Без бу өлкәдә мөмкин кадәр күбрәк эшләргә тиешбез. Һәм дә шуңа күрә безгә бәлки бу очракта хәтта башка фәннәргә караганда да истинрәк булырга кирәк. Сезнең игътибарыгызны Кен Робинсон исемле кешегә юнәлтәсем килә. Ул дөнья күләм танылган коуч, ул гомумән мәгариф системасына багышланган бик кызыклы чыгышлар ясый. Әгәр сезгә кызыклы икән, аны интернетта кертеп, сез аның китапларын да таба аласыз. Шул ук вакытта видеолары да бар. Мәсәлән, ул турыдан-туры бүгенге гомумән дөньяда таралган мәгариф системасының хәзерге заманга туры килмәвен һәм аны камилләштерергә кирәклеген бик оста һәм яхшы итеп аңлата. Әгәр аны бу тема кызыклы икән, рәхим итеп аның хезмәтләренә мөрәҗәгать итә аласыз. Без исә татар теленә күчик. Татар телен укытуда иң әһәмиятле мәсьәлә булып шәхсән мин, без бүген бары тик рус телле төркемнәр турында сөйләшәчәкбез. Ул беренче чиратта балаларны кызыктыру һәм балаларны телгә яраттыру дип саныйбыз. Бу өлкәдә нәрсә аңларга кирәк? Инглиз теленнән дә остарак үз телләрен укытучы халык юктыр. Һәм моны белән бит бәхәсләшеп була, ләкин минем шәхси карашым шул. Чөнки алар инде ничә гасыр буе үз телләрен бөтен дөньяга өйрәтә. Ел сайын инглиз телендә ничә дәреслек, ничә яңа методика, әсбаб, әллә күпме китап чыга, шулай бит. Шуңа күрә инглиз теленнән дә югарырак бу дәрәҗәгә ирешкән халык юктыр. Шуңа күрә миңа калса безгә бу очракта ниндидер велосипедны уйлап табасы түгел. Безгә ниндидер үзебезнең яңа методикаларын уйлап табу кирәкми. Безгә бары тик дөньяның иң яхшы тәҗрибәсенә генә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бу инглиз теле. Һәм шуңа бәйле мин бүген сөйләшәк әйберләрдә һәм гомумән сезнең игътибарыгызны да шуңа юнәлтәсем килә. Без күбрәк нәкъ менә инглиз телендә булган бик уңышлы үрнәкләргә, мисалларга күз салык, аларга мөрәҗәгать итик. Һәм бу юнәлештә эшебезне алып барыйк. Мисал өчен методикага килгәндә, хәзер теге бөтен кеше методист булып китте бит соңгы арада, татар телен шулай укытырга кирәк дип комментарийларда бөтен кеше өйрәтеп утыра. Шын барлыкта уйлап карасан, дөньяда иң зур уңышка ирешкән методика ул чит телне укытуда коммуникатив методика.
Аның кагыйдәләре бар, аны университетларда укыталар, аны бөтен кеше белә. Ул бик зур, төрле кызыклы ысуллар, уеннар, үзенчәлекләр туплаган система. Һәм шуны без дә үзебездә куллана башлаганда, ул яхшы нәтиҗәләр бирә. Һәм тәҗрибә шуны да күрсәтә. Мәсәлән, алга таба мин сәлам дәреслеге турында да сөйләячәкмен. Ул да нәкъ менә шуңа нигезләнә һәм үз нәтиҗәсен бирә. Һәм шуңа күрә мин сөйләячәк әйберләр дә нигездә шуңа барып тоташа. Димәк, беренче чиратта әйдәгез татар теле дәресендә нәрсәләр кирәк дигән темага фикер алышык. Мәсәлән, минемчә иң беренче чиратта тел дәресенең һәм гомумән мәгънә һәр дәресенең максаты ул беренче чиратта ул фәнгә, ул телгә өйрәтү түгел. Иң беренче максат ул телгә мәхәббәт тудыру, кызыктыру, яраттыру. Чөнки бала телне яратмыйча өйрәнә икән, ул аны барыбер киләчәктә кулланмаячак, аның негативы калачак. Мин элекке семинарларда һәрвакыт сөйләп килә идем, берничә ел элек булган хәл бу, хәзер тикшереп караганым юк. Мәсәлән, бер тапкыр мин Twitterда татарский язык дип кертеп карагайным. Бу берничә ел элек булган вазгыять. Һәм чыккан нәтиҗәләрнең күпчелеге ул укучыларның татар теленә негатив карашлары белән комментарийлары иде. Һәм ул искиткеч начар иде. Чөнки күз алдына да китереп булмый. Анда укучылар сижу на уроке татарского дип кроссворд ишеп утыралар, үзләре русча мисал өчен, яки анда нидер уен уйнап утыралар. Ой, татарский опять скука дигән әйберләр әйтеп язып утыралар. Бу менә кызганычка каршы шундый вазгыять. Димәк, балаларның менә телгә ниндидер кызыктыру элементы юк, алар аны яратмый булып чыга. Әгәр дә бала аны ярата икән, әлбәттә ки ул аны хәтта аңа телне өйрәтеп бетермәсән дә, ул аны ярата икән, ул аны үзе өйрәнеп бетерәчәк, ул үзе китапларын эзләячәк, ул үзе бу тел белән кызыксыначак. Һәм шунысы бик әһәмиятле. Танылган инглиз методисты Джереми Хармер фикеренчә, иң беренче кызыксындыруны нәрсә тудыра? Ул укытучы, укытучы образы. Шуңа күрә мәсәлән шул инглиз теле методикасында бик еш кына укытучы шәхесе турында сүз йөртелә. Укытучы нинди булырга тиеш? Мәсәлән, без татар телен заманча, кызыклы, матур тел булып күрергә телибез икән, димәк безнең укытучылар да шул стандартка туры килергә тиеш. Димәк, бала укытучыга карап, ул шул телне, ул шул фәнне ярата башлый дигән сүз. Һәм монда бик гади инструкция. Димәк, балада укытучыга мәхәббәт туа, шуннан соң дәрескә, шуннан соң инде телне дә ярата башлый, шул телдә сөйләшә башлый, аны инде позитив кабул итә. Дәвам иткәндә ул аралашу темасы, инде алда узап киттем. Димәк, без тел укытканда рус теле аудиторияга без коммуникатив методика нигезләмез. Коммуникатив димәк аралашу. Безнең рус телле төркемнәрдә беренчел максат нинди? Ул ахыр чиктә баланың мәктәптән чыкканда татарча әзме күпме сөйләшә белүе. Әгәр дә бала мәктәптән чыгып татарча аралаша ала икән, әлбәттә бик профессиональ дәрәҗәдә булмаса да, ул гади сорауларга, көнкүреш мәсьәләләргә безнең белән фикер алыша ала икән татарча, димәк, без үз нәтиҗәбезгә ирештек. Һәм шуңа күрә монда иң беренче чиратта дәресләрнең нигезе дә ул шул аралашуга, тел барьерын бетерүгә барырга тиеш. Әгәр дә баланың тел барьеры бетеп, ул татарча әзме күпме аралаша башлый икән, булсын акцентлы. Бик еш кына кайбер кешеләр анда акцентны бетерү өстендә бик каты тырышалар. Ул куркыныч түгел, мәсәлән, рус баласы акцент белән сөйләшә икән, сөйләшсен. Әйтик, без инглиз теленә кайсыбыз акцентсыз сөйләшәбез, бик әзләр бит. Һәм шулай хаталар да булырга мөмкин, онысы куркыныч түгел. Ләкин ул сөйләшсен, ул сөйләшә белсен, үз фикерен аңлата белсен. Киләсе элементка килгәндә, ул темалар. Бу мөгаен шулай бик зур проблемадыр. Кызганычка каршы бик еш кына без татар теле бары тик татар мәдәнияте, татар тематикасы турында гына сөйләшүгә калдырабыз үз дәресләребезне. Әгәр дә без мәсәлән балаларны кызыктыру максатын куябыз икән, беренче чиратта нәрсә булырга тиеш? Беренче чиратта балаларга нәрсә кызык, без шуның турында сөйләшергә тиешбез. Шулай бит? Менә мисал өчен сезнеңчә бүгенге көндә балаларга нәрсә кызык? Менә яшүсмерләргә мәктәптә укучы нинди темаларга мәсәлән сөйләшеп була? Рэп батл бик яхшы. Мәсәлән, мин үзем укыткан сыйныфта 90% бала ул versus батлларның ниләрне карап утыра мәсәлән. Роботлар мисал өчен. Әйтик, хәзер кинога йөрмәгән яшүсмер бармы? Кинога йөриләр әлбәттә. Ягъни алар барысы да менә бу темалар белән кызык. Алар YouTube'та утыра. Аларның һәрберсенең кесәсендә смартфон. Һәм 1 минутка укытучы борылса, алар смартфонын чыгарып, шунда ук нәрсәләр карый башлар, языша башлар, эшли башлар. Шулай бит? Шуңа күрә без әгәрдән кызыктыру максатын куябыз икән,
безгә беренче чиратта нәкъ менә мондый темаларга татарча сөйләшергә өйрәнергә кирәк. Татар теле ул әлбәттә ки без мәдәниятне дә өйрәтергә тиешбез, аны да күрсәтергә тиешбез. Ләкин моның да үзенә күрә бер шамасы һәм үзенә күрә бер методикасы булырга тиеш. Әйтик, без баланы мондый заманча кызыклы темалар белән өйрәтәбез икән, инде шуннан соң баланың телгә мәхәббәте туа икән, аның бу дәрескә мәхәббәте туа икән, без инде баланың күңелен ачтык икән, инде шунда ук biz ул балага, димәк, Тукай турында да сөйли алабыз, бай татар мәдәнияте, тарихы, әдәбияты турында да аңлата алабыз. Ләкин аның да алымнары бик кызыклы һәм бик үзенчәлекле була ала һәм шулай эшләргә кирәк тә. Мисал өчен, сезнең алда чыгыш ясаячак Эльза ханым миңа бик кызыклы идея биргән иде, мин аны кулланып карадым һәм мин һаман ул дәресне видеога төшермәгәнемә бик үкенәм. Мәсәлән, әдәбият дәресендә идея нәрсәдән гыйбарәт? Әдәбият дәресендә гадәттә язучы биографиясын бирәләр, шулай бит? Язучы биографиясын бер яктан балага белү кирәк, шулай бит? Чөнки ул шул әсәрләрнең ниндидер бэкграундын безгә аңлата, шулай бит? Ул шулай ук теге татар мәдәниятен бер өлеше уйлап карасаң. Ләкин нигездә бездә биографияны ничек бирәләр? Язып ал. Аны, мәсәлән, анда ятлап куй. Бу елны нәрсә булды? Хронологик таблица тизе чыгып, менә булай сөйлә. Габдулла Тукай 1886 елда туган һәм башкасы. Бу уйлап карасаң, нәрсә? Вафа. Бу уйлап карасаң, мәсәлән, минем үзем мәктәптә бик яратмаган әйбер иде. Һәм бик әзләр яратадыр мондай әйберне. Мисал өчен, Эльза ханым миңа шундый идея бирде, мин аны кулланып карадым. Нишләп, мәсәлән, әдәбият дәресен ток-шоу форматына әйләндермәскә? Мин 2 атна элек балаларыма шундый бирем бирдем. Димәк, Тукай биографиясыннан иң әһәмиятле шәхесләрне аерып чыктым. Һәм әйттем, сез 2 атнадан соң әдәбият дәресенә әзерлисез. Менә бу кеше тарафынан чыгышны, ягъни аның якны аңлатасыз, күрсәтәсез. Үзем мин алып баручы кебек ток-шоу форматында чыгарам. Хәзер безнең игътибарыбызга мәсәлән Габдулла Тукай чыга. Ул чыга һәм үзе турында сөйли башлый. Һәм безнең максат иде һәр бала үзенең позициясын, үзенең тормышын иң яхшы аңлатырга тиеш иде. Һәм моны ясар өчен укучылар хәтта дәреслектән генә түгел, истәмә мәгълүматларын да казып утырдылар. Ягъни интернетта да казынып нәрсәдер чыгара иделәр. Ягъни чөнки аларның теләге сыйныфташларына караганда тагын да матурак, тагын да яхшырак чыгыш ясара. Һәм анда бик җанлы сөйләшү форматында бу рус телле төркемнәр иде. Алар авырлык белән булса да аңлата иделәр, сөйлиләр һәм минем иманым камил, аларның хәтерендә бу иң яхшы истә калды. Шуңа күрә безгә мөмкин кадәр теманы кызык итәргә кирәк, һәм дә инде татар тематикасында биргәндә аны бәлки бик үк теге традицион булмаган, ниндидер стандарт булмаган алымнар кызыклы формат белән бирергә кирәктер. Дәвам итик. Грамматика турында әйткәнемчә, хәзер бик еш ишетелә торган фикер. Татар теле дәресендә грамматика кирәкми дигән әйбер. Бу фикер белән мәсәлән мин үзем шәхсән килешеп бетмим. Грамматика ул кирәк, чөнки грамматика ул сөйләмне оештыра торган элемент. Ләкин грамматика бер кайчан да дәреснең максаты булырга тиеш түгел. Инглиз методикасында бик шәп әйбер бар. Дәрес темасы бер кайчан да грамматик тема булырга тиеш түгел дип әйтәләр алар. Дәрес темасы бер кайчан да хәл фигыль, анда кушма җөмләләр һәм башкасы була алмый. Без бу теманы укыта алабыз, ләкин шул коммуникатив тема аша. Бер гади мисалына китерим, әйтик, безгә сезнең белән кадгый киләчәк заманны өйрәтергә кирәк икән балаларга. Без тактага чыгып, балалар, без бүген кадгый киләчәк заманны өйрәтәбез. Аның кушымчалары шундый, ул шундый вакытта кулланыла, шундый кагыйдәләр дип әйтәбез икән, мөгаен без баланың күңелен яулап ала алмаячакбыз. Ләкин шул вакытта без теманы, мәсәлән, киләчәккә планнар, киләчәккә хыял дип куябыз икән. Башта дәресне нәкъ менә шул киләчәк турында сөйләшүгә, мәсәлән, син кем булырга телисең? Аеруча югары сыйныфларда бу бик актуаль, шулай бит? Мәсәлән, анда кемдер Иннополиска кергә тели, кемдер Мәскәүгә китәргә тели укырга, шулай бит? Шулар турында сөйләшәбез. Кем нәрсә белән шөгыльләнергә тели? Һәм инде бу киләчәк темасы турында сөйләшкәндә, безгә киләчәк замансыз беренчектә барып чыгып булмый. Шунда инде дәрес элементы буларак без карагыз. Татар телендә моны әйтер өчен шундый кушымчалар кулланабыз, шулай итеп кулланабыз дип кичкенә генә форматта аның кагыйдасын да бирә алабыз һәм аны шунда ук коммуникатив тема аша берләштереп аңлата алабыз. Менә инглиз телендә, мәсәлән, дәреслекләрне карасагыз, сез заманча Кембриджлар чыгарган, аның берсендә дә грамматик тема тормый. Алар һәр вакыт, мәсәлән, 2 куш бит бу, ниндидер коммуникатив тема тора. Һәм грамматика аның бер өлеше генә. Ягъни бер сөйләмдә
кирәк булган сөйләмне оештыру өчен кирәк булган грамматик, ниндидер тема һәм кагыйдәсе аның тора. Һәм монысы бик әһәмиятле. Шуңа күрә монда безнең карашыбызча грамматиканы әлбәттә өйрәтү кирәк, ләкин ул төп максат түгел. Ул бары тик сөйләмне оештыру өчен кулланылган элемент. Давам итик. Тагын тел дәресләрендә бик әһәмиятле мәсьәлә ул эшләре. Моңарчы татар телен белгән кешеләрдә һәрвакыт булган проблемадыр инде ул. Татарча начар белгән туганнар, татарча начар сөйләшкән ниндидер дуслар шалтыратып, шунда ук помоги мне тут домашку надо делать, вот это дип, анда бик авыр, бик ниндидер катлаулы әйберләр әйтә башлый. Һәм еш кына мин дә мәсәлән турыдан туры җавап бирә алмыйм, чөнки шуннан да бик катлаулы биремнәрне очратып була. Бу проблеманы гомумән эшләрендә биргәндә, аларга да бераз креатив, бераз стандарт булмаган яктан кай вакыт карарга кирәк дип уйлыйм, һәм балаларны бу да кызыктыруда зур роль уйный. Рашат, гафу ит, бүлдерәм, менә мин синең каршыда. Минем сорау булган иде шундый. Син менә моңа кадәр бит дәресләр турында сөйләдең, ниме? Ишенә күчкәнче минем шундый сорау иде. Дәресләрне менә шулай ток-шоу фәлән, алар бик әйбәт форматлар, алай итеп алып барырга менә дәрес планы юкмы? Дәрес планын язганда ничек язасың да? Бүген шоу күрсәттем, или ничек анда? Анда рамкалар юкмы? Яки син үзең сайлыйсың моны? Әлбәттә, дәрес темасы бар. Әйтик, укытучы ниндидер теманы алып барырга тиеш. Ләкин аның форматы ничек итеп күрсәтү бу бит әлбәттә. Ул ирекле димәкме? Ну, мин хәзер бераз куркып та киттем. Хәзер артымнан бер тикшерү килеп башыма сукмаса яхшы булыр иде. Ләкин мин ул яктан минемчә монда иң мөһим нәрсә, бала теманы өйрәнсен, аның ниндидер позитив мөнәсәбәте калсын. Әгәр шулай кала икән, димәк, барысы да яхшы. Кем монда моңа канәгатьсез булырга тиеш? Ягъни монда укучылар бары тик кайф ала бу очракта монда төрле дәресләрдән. Әлбәттә, планга туры китәргә кирәк. Әлбәттә ки, аны биреләс темаларын бирергә кирәк, сүз юк. Һәм бәлки монда экспериментларны һәр дәрес эшләргә кирәк түгел дә, әлбәттә. Ләкин бу тип кызыктыру элементлары, сез аны эшлисез икән, бала инде сезне истә калдырачак. Ул инде мәңгегә бу иң яхшы татар теле укытучысы, бу иң яхшы гомән укытучы дип әйтәчәк. Шулай бит? Рәхмәт. Давам иткәндә, сезнең әгәрдән сорауларыгыз туа икән, аны шунда ук бирә аласыз. Монда микрофоннарны, Гүзәлия, микрофоннарны без беренче китабыз алганчык. Кул күтәрсәгез, сезнең яныңызга Гүзәлия килеп, сорау, бәлки үз фикерегезне белдерә аласыз. Менә монда сорау бар иде безнең. Хәзер белмәсәгез. Мин рәхмәт бик зур. Мин укытучы түгел, ләкин укытучыларның халәтен аңлыйм. Менә шундый кызыклы дәрес әзерләргә бик күп вакыт кирәк. Менә күпме әзерләнергә кирәк, күпме документлар тутырырга кирәк, онлайн иләр тутырырга кирәк. Менә ничек шундый кысан вакыт булганда шундый кызыклы дәрес әзерләргә? Бәлки безгә берәр ресурс тупларгадыр. Дәрес планнары тутырып, бөтен приложениялары белән бергә, бөтен раздатка материаллары белән бергә. Һәм инде укытучылар бер-берсеннән шулай әзер булган материалларны кулланып дәрес бирә алырлар икән. Бик зур рәхмәт, бик яхшы һәм бик урынлы тәкъдим. Мин бераздан сәлам дәреслеге турында сөйләячәкмен, шунда да укытучы эшен җиңеләйтү турында бераз әйтәчәкмен. Гомумән, бу бик урынлы тәкъдим. Алга таба әлбәттә ки, бу безгә барыбызга да бергә туплашып эшләргә кирәкле эш. Чөнки әлбәттә ки, моның ниндидер үзенчәлекле ниндидер үзенчәлекле укытучыга җиңеләйтү өчен әсбаплар кирәк, әлбәттә. Ниндидер инде әзер булган онлайн платформалар бәлки кирәктер. Бу безнең алда торган эш, ала берсе эшләячәкбез, бергәләшеп, туплашып барысын да эшләячәкбез. Минем сорау шушы тема буенча иде. Инде менә кызлар әйтеп тә китте. Мин укытучы түгел шулай ук, ләкин менә без хәзер сөйлибез кирәк, тиеш, укытучы былай тиеш, укытучы шулай эшләргә тиеш, шулай кирәк, былай кирәк. Бу яңадан укытучы субъектив факторга кайтып калачак. Чөнки без 100% андый укытучыны бер кайчан да таба алмаячакбыз. Бәлки менә шушы ук тәкъдим инде ул ресурслар дигән пошаговый инструкция бәлки биргәдер укытучыларга. Аңлашылды, бик зур рәхмәт. Монысы да дөрес. Монда бер мисал буларак шуны китерә алам. Әйтик, ислам динендә шундай әйбер бар. Мәсәлән,
Мөхәммәд пәйгамбәр ул үрнәк, ул мисал. Беркем дә аның дәрәҗәсенә ирешә алмый, ләкин шул мисалга карап без үзебез камилләшергә тиешбез. Шулай бит. Монда нәкъ шул кайбер. Әлбәттә 100% бу эшне эшли торган кешене табып булмый аны. Миндә дә күп хаталар табып була, сездә дә теләсә кемне чыгарганда табып була. Пошаговый инструкциялар язылышам. Тагын бер кат дәреслек турында аңлатканда моны сүзгә алырмын мин. Мәсәлән, минемчә дә укытучы эшен мөмкин кадәр җиңеләйтергә кирәк. Аңа әзер булган интер әйберләр бирергә кирәк. Анысы дөрес. Эшләргә кирәк, бергәләшеп эшлик бу әйберләрне. Минем сорау сезгә түгел, минем җавап әнә тегендә. Рәхмәт. Укытучылар өчен Урок РФ дигән сайт бар. Ул аның штаб-квартирасы дип әйтим инде Яшкар-Олада. Ул элек предметиклар өчен генә эшли иде ул сайт. Анда хәзер татар теле укытучыларының да үзләренең дәрес эшкәртмәләре бар. Әгәр монда укытучылар бар икән, сез үз эшкәртмәләрегезне шулай ук шунда җибәрә аласыз. Анда шактый гына кызыклы әйберләр бар. Бик зур рәхмәт. Урок РФ дип атала ул. Шундук килеп чыга ул, мое образование дип атала. Анда татар теле ниләр бүлеге дә бар. Бу мәгълүматны чыгарырбыз без аннарысын. Ни платформада икән. Хәерле көн, һәрберсе мин укытучы түгел ди. Мин укытучы 27 еллык. Мин филология фәннәре кандидаты. Менә татар теле дәресенә нәрсә кирәк дигәнгә, өченчесе кызыклы булырга дигән әйбер бар. Әйе, бу башлангыч сыйныфта түбәнрәк звенода булырга мөмкин. Безнең бит укучылар хәзер бик практик. Менә уен беләгенә аларны кызыктырып, ул бит кызыгу дигән әйбер үтеп тә китә әле. Фәлән әйбер белән мавыгып китә кызыга. Практик ягы, әйтте инглиз теле уен белән бара, ләкин инглиз теле гамәлдә кирәк. Бүген әйтик без резюме тутырсак та инглиз телендә беләбез дигән әйбер эшкә керү өчен, каядыр керү өчен шактый әйбер бирә. Резюмеда татар телен беләм дигән аның гамәлдә кулланылышы менә дәрестә балаларга шул ягын ничек бирергә кирәк? Сыравызны аңладым, бик зур рәхмәт. Мин алга таба проектлы укыту турында сөйләячәкмен һәм шунда сезнең сыравыгызга җавап бирәчәкмен. Яхшымы? Рәхмәт, сез дәвам итик, безнең вакыт әйдәгез сезнең сыравыгызны. Минем шундый сорау түгел инде ул. Әйтәсе килгән сүзем шул. Хәерле көн барыгызга да. Менә сезнең беренче бүлектә аралашу балаларны яраттыру дип әйтәсез. Без яраттырырга тиеш татар телен. Әмма шул рус телен без күз яшьләре белән өйрәнә идек. Безгә беркем дә яраттырмады ул фәннәрне. Бүгенге көндә туган вазгыять яраттырырга мәҗбүр итә. Иң беренче чиратта безгә рус балаларына аралашу ихтияҗы тудырырга кирәк. Аралашу ихтияҗы булмаса, бала русча сөйләшми. Ни өчен инглиз телендә яхшы сөйләшүчеләр бар? Бу татар төрек лицейын бетергәннәр, махсус мәктәптә укыганнар һәм үзе кызыксынып инглиз телен өйрәнгән кешеләр сөйләшә, инглизчә. Инглиз телендә, мәсәлән, күп балалар белмиләр бетереп чыккач. Аның билге торырга мөмкин 5ле, 4ле, минекедә 5ле тора. Әмма мин ул языковой барьер дип атала, тел барьеры. Шуны үтеп чыга алмыйбыз. Мин рус теле укытучысы буларак институтны бетердем. Ләкин тел барьерын мин Бөгелмә шәһәренә баргач кына үттем. Чөнки Бөгелмәдә 80% яшәүчеләр рус халкы. Менә шушы Бөгелмә шәһәрендә мин русча сөйләшергә өйрәндем дип әйтмим, сөйләшә башладым. Чөнки минем ихтияҗ туды. 90нчы елларда Бөгелмәдә татарча сөйләшкән кешеләргә менә шулай да бурылып карый иделәр. Мин килгән елны анда 12 укытучы иде, югары белемле татар теле укытучылары. Бу бик әз сан иде ул вакытта. Әмма хәзер Бөгелмә шәһәрендә һәрвакыт бу киеренке хәл булып торды. Ни өчен? Татар теле өчен көрәш барды һәр Фикерегезне вакытта. аңладык, бик зур рәхмәт. Менә шушы әйберне онытмасыннар иде. Бер кеше дә онытмасын. Моны русларга да аңлатырга кирәк. Менә шушы әйберне җиткерергә кирәк. Алар аны аңламыйлар. Рәхмәт, аңладык. Әлбәттә ки, бу проблема бар, ләкин без бүгенге көндә укытучылар буларак нәрсә эшли алабыз? Без балаларга телне өйрәтеп яраттыра алабыз. Ихтияҗ тудыру әлбәттә кирәк, ләкин бу бөтенләй зур һәм бөтенләй башка төрле проблема. Без аны яшьләр форумы белән башкарабыз. Тәбриз әфәнде моны турында сөйләп китә ала теләсә, сез дә командага кушылып катнаша аласыз. Бу эш буенча да эшлибез, ләкин биредә без хәзер вакытта укыту турында гына сөйләйбез. Ихтияҗ кирәк, онсы белән беркем бәхәсләшми. Рәхмәт, дәвам итик, безнең вакыт бераз кыса бара. Димәк, кызыклы эшләренең гафу бер артка нитеп алсам, моның мисалларын, үрнәкләрен әйтмәдем. Мәсәлән, мин үз укучыларыма, мин үзем шул ук элекке татар теле лицейлары булган лицей-интернатта укытам. Безнең һәм мәктәп бинасы бар, һәм интернат. Балалар бездә куна. Шуңа күрә әлбәттә балалар белән ишеткәндә бераз җиңелрәк алымнар кулланып була. Мәсәлән, минем балаларым бик ярата торган ишеттере ул видео төшерү.
Мин балаларны 2 яки 3 кешешәр төркемгә бүләм. Һәм аларга әйдәгез әле берәр нинди biz дәрестә өйрәнгән темага видео төшерегез дип. Кай вакыт ул гомумән абстракт башка берәр темада татарча берәр кызыклы видео сораштыру үткәрегез, берәр кемнән интервью алыгыз, урамда мәсәлән берәр кемнән берәр нәрсә төшерегез дип дигән бирем бирәм. Балалар бик нык ярата һәм аларның әле видео ясау күнекмәсе дә барлыкка килә. Моның турында шулай бераздан әйтәчәкмен. Һәм менә бер генә кыска мисал, бер эзек кенә алдым. Минем бик оста укучыларым видео ягыннан, алар мәсәлән селфи таяк чыгарып, аның белән теге бик озын гына, яхшы гына видео күрсәтте. Мәсәлән, бу бирем өчен мин аларга 5-5ле куйдым, жәл түгел иде. Ягъни шактый гына озак вакытын менә бу эшен эшләүгә ниттеләр. Һәм күрәсез, аларда позитив, алар яраталар, алар мәсәлән һәрбер кеше янына килеп татарча анекдот әйт әле дип сорый иделәр. Тавышын бераз. Менә мондай форматта бөтен безнең бина буенча йөреп, һәрбер кеше янына килеп татарча анекдот әйт әле дип, моны бик матур бер кызыклы видео ясадылар. Яраттылар, бик нык. 5-5ле алдылар, рәхәтләре булды. Бөтен интернатны татарча сөйләштерделәр, татарча анекдот сөйләттерделәр. Менә мондай төрле мәсәлән эшләрен бик нык яраталар, бик яхшы кулланалар. Бер мисал буларак кына. Дәвам итик. Соңгы мин әйтәсе элемент ул метапредметлылык. Нәкъ менә моңа кадәр сез биргән сорауга бәйле ул. Иң башта мәгариф проблемасы дип әйткәндә, шуны аңларга кирәк. Мәсәлән, минем карашымча, бүгенге көндә мәктәп шин тормышка өйрәтми. Әйтик, хәзерге вакытта бер генә мисал буларак, социаль челтәрдә һәр бала утыра. Аларның күпчелегенең үзенең паблик төркемнәре бар, шулай бит. Һәм нишләп мәсәлән мәктәптә аларны алып барырга, файда алырга, файдалы итеп кулланырга өйрәтмиләр. Һәм без бу әйберләрне хәтта татар теле дәресләрендә дә эшли алабыз. Моның өчен безгә димәк татарча ниндидер паблик алып бару биремен бирергә кирәк, димәк социаль челтәрдә эшләү алымын кулланырга кирәк. Мәсәлән, мин проектлы укыту системасында хәзер аңа күчәбез. Бик тә кызыклы, мәсәлән, балалар үз сайтларын да ачтылар. Мәсәлән, Җиһан проекты турында ишеткәнез бар икән, аны минем укучыларым ясады. Алар сайтта ясады, пабликта ясый һәм хәзерге вакытта уңышлы гына алып баралар. Һәм шулай итеп алар фактик рәвештә татар теленнән тыш әле СММчиклар булып киттеләр дә. Безгә гомумән менә бу метапредметлылыкны татар теленең бер өстенлеге булып кулланып була. Ягъни без бары тик татар теленә генә түгел, без шулай ук татар телендә нәрсәдер эшләп баланы истәмән итер күнекмәләргә әзерли алабыз, аларны тормышка әзерли алабыз. Минемчә, моннан да яхшырак нәтиҗә булмас һәм балалар да бу очракта татар теле дәресләрен тагын да күбрәк яратырлар. Мин монда нинди практик файда өйрәндем, шул яктан яхшы. Моның бер дәлиле, мәсәлән, мин хәзерге вакытта 11нче сыйныфларда тәрбияче, алар хәзер Иннополис мәктәбенә бер 5 бала керергә тели. Без алар белән 5 ел дәвамында ясаган проектларны алар портфолио ярдәмендә күрсәттеләр. Иннополиска мәсәлән, һәм шунда ук мәсәлән берничә кушымта ясадылар минем балалар смартфон өчен приложение, шулай берничә сайт ачтылар. Һәм шуларны күрсәтеп, бу алар өчен нинди зур файда, нинди зур плюс булып китте инде. Хәзер моның турында әйтәбез, тирәнрәк күчик. Демәк, проектлы укыту системасы ул бала белән һәм дәрестән тыш вакытта нинди дә булса күрә алган, тытып алып булган проектны булдыру дигән сүз. Менә сез иң башта татарча теге ихтыяҗ тудыру турында әйттегез. Мисал өчен проблема шул, мәсәлән. Инглиз телен өйрәтәбез икән, мин инглиз телендә вакыт укытам, инглиз телен укытырга проблема юк. Балаларда мотивация бар, алар аңлар инглиз телен кирәклеген. Инглиз телендә миллион төрле ресурс бар, миллион төрле продукт бар, ансы проблема түгел. Мәсәлән, мин инглиз телендә өстәлүен сатып алам да, кай вакыт дәрестә, кай вакыт дәрестән тыш өстәлүен уйныйбыз да, инде китә, аралашу китә, инде балалар инглизчә нәрсәдер сөйли, инде процессы китә. Мәсәлән, мин татар теленнән нишләдем? Мин балаларыма укыта башлаганда ук әйттем. Менә сезнеңчә татар телендә нәрсә җитми, нинди продукт сезгә кирәк иде? Сез яраткан, сез куллана алган әйбер. Шунда ук аларның идеялары китте. Мәсәлән, кемдер анда YouTube-ны бик каты ярата, менә мин берәр кызыклы блог карар идем дип әйтә. Кемдер мисал өчен анда, менә мин өстәлүне яратам, мин өстәлүнен мәсәлән уйнар идем татарча. Кемдер әйтә, мәсәлән, менә мин үлеп Counter Strike уйнын яратам, мин Counter Strike-ны татарча уйнар идем. Әйтәм, яхшы, әйдәс, аны татарча эшлик. Һәм без шуннан да мәсәлән, менә бу минем егетләр әлегә видеода булган. Алар 8нче сыйныфта укыганда, без алар белән Counter Strike уйнын татар теленә тәрҗемә иттек. Ул авыр түгел икән.
шыннан да аның теге бераз техникасын бераз өйрәнеп карасаң, эшләп була. Һәм аларның күңелләре, гафу итегез, күңелләре күкәй салды. Чөнки шуннан да шул кадәр кызык булды ул аларга, ул процессы да, чөнки процесста алар бит бу сүзләрне тәрҗемә иттеләр. Үзләре сүзлекләрдә актарындылар. Ә укытучы бу очракта бары тик фасилитатор, ягъни юл күрсәтүче генә. Мин аларга моны эшлә дип әйтмим. Мин бары тик күзәтеп торам, хаталары бар икән, аларны төзәтәм. Булайрак эшлә дип генә юл күрсәтергә тырышам. Һәм шуннан да шул кадәр кызыклы итеп алар моны башкардылар. Нинди тагын проектлар ясаганы турында соңрак әйтим. Иң мөһиме, без бу проектларны бер татарча проектлар элемтәсе дигән чара үткәрәбез лицейбездә. Бу елны кызганычка каршы вакыт тыгызлыгы аркасында моны башкара алмыйбыз без. Элек үткәрәйдек, бәлки арагызда безгә кунакка килгән кешеләр дә бардыр. Әйдәгез, мәсәлән, безнең менә бу ярминкә ничек узганын карабалык. Гафу, бер мөһим момент кына әйтеп үтим. Димәк, проектлы укытуда иң мөһиме моны күргәнез бардыр. Мөгаен бу Эдгар Дейлның конусы дип атала торган әйбер, ягъни бу балалар гына калмый, бөтен кешеләр мәгълүматны ничек үзләштерә. Әйтик, нәрсәдер укый икән, гадәттә 10% шамасы гына истә кала. Әйтик, нәрсәдер тыңлый икән, 20% шамасы истә кала. Моны педагогикада бик теге югары күтәргән таблица бушын барлыкта. Игътибар итсәк, менә монда иң ахырдагы ике элемент: имитация реальной деятельности и выполнение реального действия дигән әйбер бар. Ягъни, иң яхшы 90% мәгълүмат ул нәрсәдер эшләгәндә барлыкка килә. Бала үзе нәрсәдер тотып эшләгәндә. Һәм менә бу проектлы укыту нәкъ шуңа да барып тоташа. Ягъни бала үзе татарчага нәрсәдер тәрҗемә итеп, нәрсәдер булдырып, ниндидер продукт булдыра һәм тәрҗемә иткән сүзләрнең бөтен эшләгән әйбернең мәгълүматның 90% шамасын истә калдыра. Һәм бу минемчә иң югары нәтиҗә. Әйдәгез, мәсәлән, безнең лицейда бу ярминкәне ничек узганын карап алыйк. Кыска видео Азатлык радиосының. Bizim sevgimizde yaşaşı toplarda Totaşa Proyekları yönetiminde gelmemiz, yıl davamında biz boşlarla kızıklı yağmur proyeklarını buldurarız. Yollarını bir de okuşlar ve takip ederiz. Proyekların maksatı şu, Этот син. Он да, этот свои. Biz bunu işte okuşarak, Rus dilini okuyuz. Bizde karşımızda programa buldu. Karşı koşullar hem oyunlar yıl derecesinde. Bana göre biz iki koşulda yapsadık. Birincisi ülkede diğer oyun. Ondan bir seviyede olarak, akademik olarak sizde dile getireceksiniz. İkinci koşulda o da Rusya'da esensi olarak hem bu yılda siz temanı sayılısınız hem sözüne belirge değişiniz. Bugünkü günde ise bu vaktin internette kampüs roundda özgürlüğünün içinde sürdüğü kanal gibi taşlar kavgalar. Biz bunda popüler oyunlarda istaşlar çalışıyoruz. Bizim bunda уже 3 video var. Dota, Overwatch, hem Paladin'sinde. Bunun için kişiler üzerinin yarattan hobi, turda videolarını bizim diline koyuyorlar. Güzel. Biz tadan dilinde iki beyanatımız eser oyunlar oynamak. Sonra biz bakanlar bakışta oyunu yasadık üstünde yok. Bu oyunu biz yasadık çünkü biz bir Tatar diline yaparız hem Tatar eser oyunlar oynamaya yaparız. Bizimce Rusiya Tatar dilinde filmlerden üzerinde bir şey var. Şuna biz bu hayatı boşlukta YouTube proyekti yasadık. Biz kızıklaşım tecrübelerini videolar şöyle olanlar YouTube kanalına koyarız. Bizimce bu Azerbaycan'da boşlaşacak çünkü tecrübeler bu zor işlerge de, bağlarga da, belirlerge de o bir kızık olması. Hem buna okuşular da zor işlerde üzerine Tatar dilin, feni Tatar dilin verir için kullanılacaklar. Biz şimdi proyekt yasadık bu yıl. Yine Tatarstan ismi. Bizden maksat yana
Бер-бер. Демәк, үзегез күрәсез, укучылар яратып бу эшләрне эшли, яратып башкара һәм иң зур менә горурлык алар өчен ул менә шул ярминкәдә басып, ул проектларын тәкъдим итү сөйләү. Проектлар алар гомумән төрле өлкәдән була ала. Бу уенга бәйле дә булырга мөмкин. Бу күрәсез, мәсәлән, химиягә бәйле, татар телендә фәннең үсешенә дә бәйле булырга мөмкин. Ягъни нәрсә балаларга үзләренә кызык, алар нәрсә башкарырга ярата, шуның турында сүз. Демәк, проектлы укытуның бу очракта бер игътибар гына, менә әле генә чыгыш ясаган балаларның күпчелеге рус телле төркемдә укый. Ягъни анда хәтта иң башта үзбәк, төрек егетләре дә минимум 1нче сыйныфлар мәсәлән чыгыш ясаган инде. Күбесе татар исемле булса да, ул безнең лицейга килгәндә татарча начарак аралаша торган балалар иде. Ягъни 5 ел дәвамында менә бу проектлы системасы үз нәтиҗәсен бирде. Алар хәзер 11дә. Проектлы укытуның шын барлыкта нинди яктан карамасын, ул шыннан да бик уңай нәтиҗә бирә. Беренче чиратта татар теленә кызыксыну арта. Моның турында инде бүтән сөйләп тормыйм, үзегез аңладыгыз, күрәсез, балалар шыннан да татар теле белән кызыксына башлый, татар телендә нәрсәдер эшли башлый. Икенчедән, алар татар телен камилләштерә. Моңа кадәр күрсәткәнемчә, иң күп мәгълүмат аларның нәкъ менә шул үзләре нәрсәдер эшләүдән кала. Ягъни алар татар теленә тәрҗемә итеп, татарча интерпродукт булдырып, иң яхшы итеп татар телен үзләштерәләр. Дәвам иткәндә, татарча яңа продукт барлыкка килә. Менә бу мәсьәләдә безне бик нык борчый. Сез дә әйтеп киттегез ихтыяҗ ягыннан. Гомумән, яшьләр форумының шундый бер шигаре бар. Татар булганны актуальләштерергә, актуаль булганны татарчалаштырырга. Һәм, мәсәлән, мин шулай итеп үз укучыларым да бу эшкә җигәм. Әйтәм, мәсәлән, татарча бу продуктлар җитми шулай бит. Әйдәгез без аны ясыйк. Әйтик, без бу эшкә тотынганда татар телендә кушымталар юк дәрәҗәсендә инде. Мәсәлән, Android'та татарча уен уйнарга теләсәгез, алар юк. Ләкин бу бит дөрес хәл түгел. Татар телен бөтен яктан камил булырга тиеш. Татар телендә төрле өлкәдә мәгълүмат, ниндидер продукт, контент булырга тиеш. Һәм, мәсәлән, без шул вакыт дәвамында ялгышмасам 4-5 кушымта мәсәлән ясадык. Бу җиңел эш түгел, балалар махсус өйрәнде. Моңа мин директор янына килеп, әйдәгез без шундый түгәрәк оештырыйк. Директор мәктәп безнең шакыртты махсус белгечне акча түләп, ул балаларны өйрәтте кушымта язырга һәм аларның нәтиҗә буларак шул түгәрәктән татарча кушымта язу иде. Ягъни без бу очракта барыбыз да бергә җигелеп балаларны бу эшкә өйрәттек. Һәм алар һәм татарча кызыклы әйбер барлыкка китерделәр. Мәсәлән, яңа продукт дигәндә сез хәзер Google Play-да кертсәгез, мәсәлән, Дар дип, ул веселица уены, ул мәсәлән татар телендә хәзер анда бар, минем укучыларым ясаган уен ул. Мәсәлән, Сынау дигән анда кто хочет стать миллионером тибындагы уен шулай минем укучыларым ясаган, алар хәзер Android'та бар, сез аларны тотып уйный аласыз, куллана аласыз. Һәм бу яңа продуктның барлыкка килү яхшы түгелмени? Алга таба да әйтәчәк, мәсәлән, ишеткәнегез бардыр, беренче өстәл уены, хәрәкәт өстәл уены, шулай без укучылар белән ясадык. Безгә кадәр кызганча каршы өстәл уеннары юк иде дип белә идек һәр хәлдә. Без инде хәзер чыгарылган укучым белән әйдә моны эшлик дип тотындык һәм хәзерге вакытта ул бу уенны бизнес буларак сатып йөри. Начармыни? Яхшы. Ул татар телен шулай итеп үстерә үзенең ягына һәм бераз да аның теге бизнес ягында күрә. Ул яктан яңа продуктның барлыкка килү гомумән безнең тел үсешенә кертә алган өлешебез. Һәм без бу эшкә укучыларыбызны да җигә алабыз икән, хәтта рус тел милләтенә карамастан теләсә кайсы укучыны без бу эшкә җигә алабыз, алар моны яратып эшли һәм алар моның белән горурлана. 4нче пункт буларак ул укучыларда өстәмә күнекмәләр булдыру. Бу шул әйткән әйберем, ягъни укучы нәрсә генә эшләмәсен, ул нәрсәдер ниндидер программада эшли шулай бит. Мәсәлән, видео ясый икән, видеоблог ясый икән, димәк ул видео монтажга өйрәнә. Киләчәктә кирәк булачак бит аңа бу күнекмә шулай бит. Хәзер видеосыз мәсәлән чыгыш ясап булмый. Бер каяда теге каягына барсаң да сиңа видео бер әзерләргә кирәк мисал өчен шулай бит. Мәсәлән, кемдер анда кушымта язырга өйрәнә икән, әлбәттә ки бу аның өчен зур плюс булачак киләчәктә. Һәм хәтта аерым алганда, мәсәлән, 5нче аерым дип алдым мин аны чыгыш ясау усталыгы. Мәсәлән, күп кенә мәктәптә моңа өйрәтмиләр. Бу бит дөрес түгел. Бала мәсәлән чыгып, ул теләсә кайсы аудитория алдында ниндидер кирәкле продуктын рекламлый белергә тиеш шулай бит. Университетка киткәч аның проектлары бар, аларны якларга кирәк, аңлатырга кирәк. Булар барысы да бик кирәкле һәм бу күнекмәләрсез гомумән заманча кешенең тормышын күзаллап та булмый.
Һәм мәсәлән, алар күрәсез, ярминкәдә алар басып торалар. Аларның яннарына төрле кешеләр килә. Без гадәттә әти-әниләрен дә чакырабыз, төрле бу өлкә белән кызыксынган укытучыларны да, методистларны да барысын да чакырып алабыз. Балалар басып тора, чит ят кешеләргә үз проектларын яклый. Бу нигә кирәк? Мин моны нигә эшләдем? Бу татар теленә нинди файда бирә дип татар телендә аңлатырга тырышалар. Рус теле укучылар да шул исәптән. Һәм минемчә моннан да яхшырак нәтиҗә юктыр бу очракта. Һәм тагын бер әһәмиятле факт, иң әһәмиятлесе булмаса да, ул балалар татар телен заманча тел булып күрә башлый. Чөнки алар үзләренә кызык булган, үзләре ясый торган, шөгыльләнә торган проектларны күрәләр. Алар чыннан да татар теле ул, гафу итегез, бары тик авыл эшпишмак әби генә түгел. Татар теле ул заманча тел. Ул технологияларда да яши ала. Мәсәлән, без роботта ясаган идек, татарча сөйли торган видеога кермәдек. Рашат, эшпишмакта яхшы инде, син бигрәк. Эшпишмакта яхшы сүз дә юк. Әбидә. Кыстыбый да бик кирәк әлбәттә, ләкин татар теле ул бит бары тик бер кичкенә генә даирәдә, бары тик бер кичкенә генә өлкәдә ябылырга тиеш түгел. Татар теле ул заманча тел. Аны фәндә дә кулланып була, аны дипломатиядә дә кулланып була, теләсә кайсы өлкәдә кулланып була. Һәм балалар үз мисалында моны күрә һәм моны дәлилли. Һәм тагын бер әһәмиятле әйбер, мәсәлән, безнең лицейда якынча 280 бала укый. Гадәттә бер проектлар ярминкәсендә 50-60 бала безнең катнаша, ягъни үзләре чыгыш ясый. Башка катнашмаган балалар да, алар бу ярминкәдә узып, аларда да татар теле заманча була ала, аларда да татар теле ул менә мондый тел дигән мөнәсәбәт туа. Һәм гомумән Аллаһ шөкер, мәсәлән, безнең минем укучыларымда мәсәлән татар теле ул нидер теге искергән, бары тик анда ниндидер билгеле бер өлкә белән бәйле тел дигән караш юк. Алар аны заманча тел булып күрә. Рашат әфәнде, сез менә бик яхшы сөйлисез. Сезнең әйткән сүзләрегез барысы дөрес. Мин сезнең белән килешәм. Ләкин менә бу шушы тел вазгыятын китереп чыгарган рус ата-аналарны, алар күп түгел. Алар күп түгел. Аларга ничек моны аңлатырга? Татар теленең заманча тел булганлыгын, колхоз теле түгел, быдлы теле түгел икәнлеген ничек аңлатырга? Менә шуны сөйләшергә кирәк түгел микән безгә бүген? Менә алар аны аңламыйлар бит. Татарларның, татар теле укытучыларын бүген көндә шушы мискин хәлгә төшерде менә шушы рус теле ата-аналар комитеты ул. Анда без нинди генә сүзләр ишетмәдек. Без бу әйберләрне күрә алабыз. Без сезнең эшегез белән таныш. Ләкин бер ягы бар. Бу эшне бөтен укытучылар да белеп бетерми. Менә бу проект турында бөтен укытучылар да белеп бетерми. Ни өчен менә бу проект белән бөтен укытучыларны җыеп таныштырмадылар? Ни өчен менә шушы вазгыять килеп чыккач татар теле укытучыларын җыймадылар? Ни өчен министрлык безгә арты белән борылды? Ни өчен татар теле укытучылары бу мәсьәләдә үзләре генә калдылар? Менә шушы сорауларны тикшерергә кирәк түгел микән бүген? Тел бу әлбәттә гафу итегез. Менә минем шушы мәсьәләләрдә әйтеп китәсем килә. Ул чөнки онтыла яңадан, әгәр әйтмәсәң, аннан сүреләсең, әйтелми кала ул сүзләр. Шуңа әйтәм, заманча тел буларак бөтен балаларда күрә. Балалар дәрескә теләп киләләр. Мин рус теле дәресенә аларга килгәч, алар минем белән беренче дәрестә китмәделәр. Алар татар телен өйрәнергә калдылар, чөнки алар укытучыны ярата, чөнки алар шул телне яраталар. Аннан соң инде мин аларны мәҗбүри рәвештә алып киттем, 4 баланы. Хәзер инде ул бала татар теленә барырга теләми. Миңа рус теле дәресе кызык ди. Мин шуны өйрәнергә телим дип җылады бер бала. 3нче дәрескә килгәч, менә шундый сүзне ишеттем мин. Менә шушы булган ситуациялардан чыгу юлларын карарга кирәк безгә. Бу бик авыр әйбер. Татар телен заманча тел буларак күрсәтү, ул аны бөтен кеше дә аңлый. Әмма менә бу аңламаган кешеләргә аңлатырга кирәк. Аңладык, рәхмәт. Рашат, бәлки күбрәк сиңа түгел инде бу безгә теге җәмәгать оешмаларына. Рашат инде ул тәҗрибә уртаклаша, шулай бит, шулай ук сезнең коллега, укытучы кеше. Мин теге безнең форум исеменнән әйтәм инде. Минемчә беләсезме ничек эшләргә кирәк? Әйдәгез, менә аңлашылды, менә ул ситуация булды. Үпкәләр, ызгышлар, башка әйберләр. Аларның үз технологиялары бар. Ничек итеп бу әйберләрнән чыгып була, нинди җаваплар әзерләп була, ничек итеп анда кем диалогка әзер алар белән диалог табып була һәм башкалар. Әйдәгез, бу мәсьәләләрне без булай эшлик. Менә Рашат, син рөхсәт итсәң, мин алданрак менә теге ассоциация турында әйтим әле. Менә карагыз, хәзер татар теле укытучыларына
bir birlәшмәгә җыелырга кирәк. Килешәсезме? Ничектер менә вакыты килеп җитте, ситуациясе бар, әйдәгез менә актив булган, нәрсәнедер үзгәртергә теләгән укытучыларның бергә күмәкләшеп җыелу вакыты килде. Аны мин аны хәзер үземнең идея кебек әйтмим, ул моңарчы да әзерләнеп килгән иде. Аның документларын да әзерләгәннәр иде, һәм башкалар. Әйдәгез булай итеп сөйләшик. Менә татар теле укытучылар гына түгел, татарча укытучылар да, шулай бит, төрле фәннәрне менә татарча укытасыз икән, кайсы калган фәннәрне татар теле генә түгел. Әйдәгез менә бу акыл фабрикасыннан соң сәгать 1-дә, беренче яртыда Рашат янына киләбез, теркәләбез, һәм ничектер менә үзара киңәшик, якынча структура, планнар буенча, һәм менә бу проблемаларны, үзараларны сөйләшербез. Чөнки бер хәл ул конфликтология, икенче хәл ул тел өйрәтү. Минемчә бу хәзерге вазгыятьтә алар бик якын темалар. Ләкин бу очракта татар теленә басым ясарбыз, инде берләшмә буларак, оешма буларак, минемчә сезгә үзегезгә дә бу проблемаларны шишәргә җиңелрәк булыр. Һәм бер юнәлеше шул булыр. Икенче юнәлеше менә бу әйбер монда гына калмасын, дәвам итсен, дәресләргә үтеп керсен, балаларга барып җитсен. Сез Рашат кына сөйләп түгел, сезнең булган тәҗрибәне дә кулланып. Менә шундый тәкъдим. Килешәсезме шуның белән? Бармы кем килешми? Юк. Бигрәк яхшы. Сезне аңладым, тәкъдим кабул ителә. Әйдәгез Рашатны без җибәрик, Рашат син тамаммы? Бетмәдемме? Җибәрмик. Яхшы. Әйдәгез алайса тагын бер сорау, зинһар өчен бик мөһим сорау булса, бармы шундый? Татар телен һәр туган тел буларак 3 сәгатькә калдырдылар. Менә шушы сәгатьтә дә шушы телебезне оныттырмыйча дип әйтик, миндә киләчәген барлап, кызыклы дәресләр үткәреп, дәреслекләр төзү проблемасы менә хәзер безнең килеп туды, дәреслекләрне үзгәртергә кирәк. 5-6 сәгатькә корылган дәреслекләр, алар хәзер үзенең эчтәлеген югалта. Туган тел буларак укытыла торган дәреслекләрне хәзер безнең галимнәргә тиеп әйтүем түгел. Фән кандидатларына да аларга без бик рәхмәтле. Алар белән берлектә әйдәгез әле төзик әле бер ничектер оешма дип әйтикме? Татарстанның иң яхшы укытучыларын сайлап алып, бер оешма төзеп, менә шушы Рашат Якупов кебекләрне дип әйтик миндә җыеп, менә туган тел дәреслекләрен заманча итеп эшлик әле. Без әзер. Бик зур рәхмәт. Мин үзем 22 ел татар теле укыттым. Йөрәк яна, ләкин туктап калырга ярамый. Хәзер безгә тиз генә электрип китеп, менә шушындый форумнарында ешрак үткәреп, шушында татар теле укытучыларын бүген гомумән монда күбесен дәресләрдән азат итеп чакырырга кирәк. Менә күрәсезме? Алар хәзер мәктәптә 3 сәгать калды минем, 18 сәгать калды минем дип, акчамәс була инде дип елап утырырга тиеш түгел. Менә шундый форумнарда хәзер алар үзләренең белемнәрен үстерергә тиеш. Озын сөйлим, гафу итегез. Бик зур рәхмәт, бик урынлы, яхшы тәкъдим. Бер дигәч бер булсын инде, Рашат. Ахырда ачык микрофон була, анда һәр кем үз фикерен белдерә алачак. Без әлегә җыйдык кешеләрне кем теләк белдерә. Хәзер менә без монда 500 кешене дә чакыра ала идек. Ләкин ул бөтенләй башка формат. Мин уйлыйм, менә хәзер без сезне белән бергә ялкынланабыз. Шуннан соң сез бөтенебез дә бер агент буларак шулай укытучыларны туплап, шушы сезнең идеяга өндәүче буласыз инде сездә. Рашат. Гафу, монда берәр аңлашылмаучанлык тумасын да, безнең бу гомумән бу чараның максаты нәкъ менә
методикалар бүгінгі заманда неше кетіріп қызықтырып оқыту була. Әлбәттә ки бу сөйләгән әйберем берлешен сез беләсездер, үзегез дә кулланасыз, моны белән сүз юк. Ләкин сез әйткән проблемалар да алар актуаль. Ләкин аларны без монда хәзерге вакытта шиша алмыйбыз, хәл итә алмыйбыз. Шуңа күрә безнең ачык микрофонда әлбәттә ки һәркем үз фикерен белдерә алачак. Алга таба да менә Тәбриз әфәнде әйтеп үтте, хәзерге вакытта Мәгариф министрлыгы документлар әзерли, татар теле укытучылар ассоциациясе булдыру эше алып барыла. Безнең алга таба сөйләячәкмен заманча татар теле укытучысы дигән площадка бар ВКонтакте. Мин сезне барыгызны да шунда кирип, алга таба фикерләрегезне шунда белдереп, әгәрдән бик актив теләк белдергән укытучылар бар икән, әйдәгез шунда администрациядә сезне куябыз. Шунда үз тәҗрибәләребез белән уртаклашып, фикер алышып, алга таба нәрсә эшләячәгебезне, ничек эшебезне дәвам итәчәгебезне шуның турында шунда сөйләшик. Минем вакыт бик шикле булса да тиз генә тамамлыйм. Демәк, проектлы укыту белән шулар кебек. Демәк, нинди проектлар була ала дигән темадан алар үзегез күргәнегезчә бала кызык булган теләсә нинди продукт була ала. Ягъни менә сул якта мәсәлән хәрәкәт истәлүен күрәсез, кушымтаны күрәсез. Мәсәлән, география дип аталган без теге National Geographic темада журналда чыгара идек балалар белән. Ягъни балага нәрсә кызык, ул нәрсә белән кызыксына, үзе нинди продуктны сайлап ала, шуның барысын да татарчалаштырып була. Дәвам итик. Демәк, минем ике сөйләрлек кыска әйбер генә калды шул дәреслекләр мәсьәләсендә дә. Бүген көндә Мәгариф министрлыгы тарафыннан алып барылган ике зур проект бар. Һәм сезнең арада да аларда катнашучы укытучылар бардыр мөгаен. Беренчесе ул Мещерякова методика буенча укыту, икенчесе Сәлам дәреслеге. Мещерякова методикасы буенча мин үзем эксперт түгел, курсларда катнашканым бар. Демәк, Валерия Николаевна методикасы бик кызыклы. Шулай асылда инглиз телен коммуникатив методикасына нигезләнә. Төп үзенчәлеге нәрсә? Ул балалар белән формаль булмаган ниндидер обстановкада формаль булмаган мөнәсәбәтләр булдырып, балалар менә булай түгәрәкләп утыртыла үзегез күргәнегезчә, һәм алар белән уен җыраша башлангыч сыйныфларда телне укыту. Нәтиҗәле, чөнки ул инглиз телендә инде үз апробациясын узды, ул гомумән инглиз теленнән күчергән система. Инглиз телендә балалар сөйләшә башлады. Хәзерге вакытта инде шулай ук 2нче ел Татарстан мәктәпләрендә бу эксперимент бара. Шулай ук нәтиҗәсе бар, нәтиҗәсе яхшы, балалар сөйләшә, балалар ярата. Бик кыска гына әйдәгез бер өлешен генә карап алыйк. Татаринформ видеосы. Шул Мещерякова методикасы нигезендә дәреснең барышын бер өлешен генә карап үтик. Демәк, менә шундай кызыклы, шактый гына форматта, уен форматында үткәрелгән дәресләр, алар башлангыч сыйныфларга каралган һәм нәтиҗәле үз нәтиҗәсен күрсәтә белә. Әгәрдә шулай ук бу проектта катнашырга теләүче кеше бар икән, Мәгариф министрлыгы укытучылар сертификациясын үткәрә, аңа кушылып, шулай ук катнашып була. Һәм соңгы мин сезгә сөйләргә теләгән әйбер, ул Сәлам дәреслеге. Мин үзем бу проектта катнашам, аның авторы булып торам. Шулай ук бу вазгыятта туган проблема ул укучыларны, димәк, кызыктыру, аларга менә заманча һәм визуаль яктан, һәм эчтәлек ягыннан җәлеп итәрлек, җиңел материаллы дәреслек булдыру иде. Һәм Мәгариф министрлыгы безнең алдына шундый максат куйды. Мәгарифне үстерү институты каршында махсус проект офисы оешты. Анда безгә яңа буын татар рус телле төркемнәр өчен яңа буын татар теле дәреслеген төзү максаты куелды. Һәм инде алда әйткәнемчә, бу эшне без тулысынча иң яхшы тәҗрибә булган телләрдән җыеп, инглиз телендә, төрек телләрендә карап чыктык. Нинди төрле яхшы мисаллар, үрнәкләре бар һәм шуның нигезендә бирергә тырыштык. Дәреслекнең гомумән бу умка, ул төрле эшләрдән тора һәм шулай ук моңа кадәр иң башта безгә бер сорау бирелгән бит, укытучыларга ярдәмлек, укытучыларга бер җиңеллек булсын дип. Ул яктан без максималь укытучыга эшне ничек җайлатып була, шулай эшләргә тырыштык. Димәк, дәреслек үзе бар, төсле матур рәсемнәр, башлангыч сыйныфларда әлбәттә бу рәсемнәр генә, 5нче сыйныфтан инде концепцияда без аны күбрәк фотолар белән, заманча, елмая торган, нинтер киләчәккә омтыла торган балалар фотолары белән тулыландырырга телибез. Шулай иттереп, бала дәреслекне ача, аның өчен бу бер әкият дөньясы кебек, ул аны теләп, яратып, күңеленә
күненә туры китереп, аны өйрәнә. Эш дәфтәрендә күбрәк без иҗади биремнәрне куйдык, ягъни нәрсәдер буяп, нинтер стикер ябыштырып, нинтер шундый кызыклы бирем үтәп, ул шул ук вакытта татар телен кабатлый, нинтер фразаларны әйтә. Эш дәфтәре белән эш һәм дәрестә башкарыла, һәм аны иеш буларак та бирелгәргә мөмкин. Безнең бизнес-планда мәкалә чыккач, шунда ук почему на русском не пишется для родителей әйткәч, эш дәфтәре балалар өйләренә алып кайта, мәсәлән, шунда ук русча язылган әти-әниләргә дә ярдәмлек буларак барысы да аңлатыла. Дәвам иткәндә, укытучы китабы бу нәкъ менә шул укытучыларга иң зур ярдәмлек ягыннан, әлбәттә ки, иң башта әйткән проблема ул бик дөрес. Мәсәлән, мин инглиз телен укытканда минем бер дәрес әзерләүгә 5-10 минут вакыт китә. Яхшы дәрес әзерләүгә. Чөнки аларның teacher's book бар, син teacher's bookны чыгарып, шунда ук бөтен кирәкле мәгълүматларны табып алып, нинди уен уйнатам, нинди күнегү ясыйм, нинди мәгълүмат кулланым, шуның барысын да бер план буларак тезеп алам, барысы да әзер. Татар теленнән сыйфатлы дәрес әзерләү өчен әлбәттә ки бик күп вакыт кирәк. Аны бик яхшы үзегез аңлыйсыз. Шуңа күрә без шулай ук инглиз телендә кебек үк укытучының эшен мөмкин кадәр җиңеләйттек. Укытучыга менә бер дәреслек план мәсәлән сезнең алдыгызда. Укытучы бу дәрес үткәрер алдыннан кичен утыра да үзенең сыйныфына туры китереп, ягъни белем дәрәҗәсенә, кызыксыну дәрәҗәсенә кирәкле элементларны куллана. Ягъни бу мәсәлән без якынча һәр дәресне 60-70 минутлык итеп планлаштырырга тырыштык. Чөнки укытучы үзенең сыйныфына күрә нинди элементлар аңа кирәк, шуны сайлап ала. Әйтик, ниндидер күнегү аңа бик җиңел икән, әлбәттә ки укытучы аны кулланмый, башка төрле уенга яки башка төрле күнегүгә күчә. Һәм монда шулай ук бөтен нинди уеннар бар, нәрсә кулланып була, булары барысы да исемләп бирелә. Укытучыга минемчә монда да җиңелрәк эш юктыр. Сайт Biz барысында шулай ук электрон форматта сайтка да урнаштырдык. Аудиоларны шулай ук бик җиңелгенә укытучыга ярдәм була, бик җиңелгенә шуннан да кулланып була. Мисал өчен, элекке инглиз телендә дискларны куеп, киләсе треклар, кирәк булган трекларны эзләү бик күп вакыт ала. Монда шунда ук шул күнегү мәсәлән, шунда басып аудиосы чыга, шунда ук аны тыңлап була. Ягъни укытучыга аны куллану ягыннан бик җиңел. Шунда ук интерактив уеннар да урнаштырдык, аларны баятырга теләгебез бар. Ягъни баланы нинди ысуллар белән кызыксындыра алабыз, шундый ысуллар белән дип. Шулай ук мәсәлән укытучыга ярдәмгә без дидактик материал булып карточкалар әзерләдек. Чөнки укытучы һәр вакыт газаплана, каяндыр рәсемнәр эзләп, каяндыр нәрсәдер принтердан бастырып, мәсәлән җиңелчә карточкалар чыгарып, аның белән тема аңлатканда да, сүзләр аңлатканда да 100 төрле вариант уен уйнатып була, барысы да ягъни укытучыга ярдәмгә бирелә. Мәсәлән, шулай укучыларны бик яраттыра торган ул стикерлар әлбәттә башлангыч сыйныфларда, алар шулай ук аны эш дәфтәренә ябыштыра, уйный, шулай итеп күңелләрен күрәбез. Димәк, сүземне йомгакланганда, безнең ВКонтактеда менә мондый заманча татар теле укытучысы дигән төркем бар. Без аны җәй көнне ачкан идек тә, соңгы тыгыз проблемалар белән аны үстереп булмады. Сезне барыгызны бу төркемгә кушылырга чакырам. Шунда ук мин контактларда бар, шунда ук миңа яза аласыз. Әгәр дәген сездән кем бу төркем алып баруда шулай катнашырга тели, үзегезнең нинди тәҗрибәләрегез бар, үзегезнең нинди кызыклы идеяларыгыз бар, сез дәресләрдә нишлисез, сез нәрсә кулланасыз, бу бөтен әйберләрне бу төркемгә җибәрә аласыз, сезне администраторларга истибез, шунда ук үзегез чыгара аласыз. Ягъни бу безнең бер ачык шундый площадка булсын. Һәм дә инде аның белән бергә без шул татар укытучылар ассоциациясендә булдырып, алга таба даими очрашулар, даими үз-үзебезне үстерү, бер-беребез белән тәҗрибә белән уртаклашу, кызыклы идеялар белән уртаклашу эшен алып бара алабыз. Менә тәҗрибә күрсәтә, мондый группаларны 1-2 кеше генә алып бармый. Гадәттә 10-12 кеше администратор була, әйме? Бәлки менә укытучылар, кем әйтте, мондый тәҗрибәм бар, мондый тәҗрибә бар, әйме? Менә 20 ел укыттым. Әйдәгез, сез дә менә шит ресурслардан нендейдер материаллар чыгарып бару, тәҗрибә белән уртаклашыр өчен, бәлки шундай администраторларны җыярга эшче төркем. Проблема юк. Эшче төркемгә керергә теләсәгез, менә Рашатка мөрәҗәгать итегез. Мөрәҗәгать итегез, проблемсыз куябыз, үзегез бу мәгълүматны. Рашат, менә бу дәреслек буенча минем сорау бар. Дәреслек апробация уздымы ул? Апробация килгәндә беренче сыйныф узган уку елында апробациясын узды. Аның нәтиҗәләре Аллаһка шөкер шактый яхшы булды. Без аларны күзәтеп, мәсәлән, укытучылар шунда безгә комментарий калдыра иделәр. Нәрсә ошамый, нинди күнегү уңышсыз, нәрсә үзгәртеп була, тагын үз идеяларын истәп, без аларны инде үзгәрешләр кертеп, бу уку елында инде ул шактый гына мәктәпләргә кирде беренче сыйныф. Хәзер вакытта икенче сыйныф апробациясы бара.
апробация 2-нче сыйныф бара, сентябрьдән 3-нче сыйныф башланамы? Ничек? 3-4ләр булырга тиеш тә, ләкин тагын бер кат хәзерге сәгатьләр үзгәрү белән нитер үзгәрешләр булырга мөмкин. Үзгәрешләр кереп бара аңлаймы? Аңлашылды. Тулысынча бөтен мәктәпкә 1-нче сыйныфтан алып 1-нче сыйныфка кадәр линейка төзү максаты куела. Бер сорау бар дисәнмесез. Гүзәл Хасанова, без татар теле укыту методикасын еш кына инглиз теле укыту методикасы белән чагыштырабыз. Әмма инглиз телдә безнең level дигән әйбер бар. Димәк, без һәр кешене тестирование аша үткәреп, аның белән аралашып, без аның телне белү уровеньда, level турында әйтә алабыз. Татар телендә һәм менә бу сәлам методикасында шундый уровень level дигән әйбер бармы, юкмы ул? Аңлашылды. Чыннан да бу европейский компетенция владения языком дип атала. Асылда ул 6 дәрәҗәгә бүленә, А1-дән башлап C2-га кадәр. Без шул концепцияга да туры китереп аны эшлибез. Ягъни һәр бер сыйныф нинтер дәрәҗәгә туры килә. Ләкин әлбәттә ки без мәктәпне күз алыбыз икән, әлбәттә ки без 1-нче сыйныфта 0 дәрәҗә белән килгән бала дип алабыз рус теле төркемнәрдә һәм инде аны 11-нче сыйныфларга кадәр үстерү максатын куябыз бу очракта. Әлегә юк, чөнки без әле аны язу процессында гына барабыз. Алып барабыз. Сез аны укы әсбабы буларак куллана аласыз. Методик берләшмә вакытында безгә укытучылар шушы дәреслек белән эшләүләрен әйттеләр. Әмма кайбер мәктәпләргә бу дәреслекләр җитми, һәм менә минем әлеге дәреслекне алып карыйсым яки кулланасым килә икән дәрес вакытында мин кая мөрәҗәгать итә алам? Димәк, әгәр дәреслек шул Миширков методикасына кушылырга телисәң, булар барысы да мәгърифәтне үстерү институты аша эшләнә. Алар исемлекләр җыйып алалар, аларга мөрәҗәгать заявка җибәрсәгез, алар әлбәттә һәм дәреслекне сезгә тәкъдим итәчәкләр. Бу очракта бәлки 3-нче чиректәндер, белмим әйтә алмыйм. Аларның үзләренә күрә нинди бара. Ягъни без алдан заявкалар җыйган идек барлык мәктәпләр буенча, сәлам буенча, кемнәр заявка бирде, шуларга мәктәпләрне дәреслекләрне бирделәр. Онсын әйтә алмыйм, аны аерым сөйләшик, мәгърифәтне үстерү институты аша. Дуслар, туры трансляция бара, шуңа күрә микрофонга сөйләгез, яме? Минем шуның белән чыгышым тамам. Әгәр дә бик әһәмиятле сорауларыгыз булмаса, аерым килеп, теләсә нинди сорауларыгызны бирә аласыз. Шулай ук минем Gmail-ым, мөрәҗәгать итә аласыз. Заманча татар теле укытучысы төркеменә кушылыгыз. Шунда аралашуны дәвам итәрбез. Рашат, бик зур рәхмәт. Әйдәгез, озатабыз, алкышлап. Сораулар булса, зинһар, шуннан соң без Рашат яна аерым барырбыз. Ассоциация буенча да, тагын дәреслек буенча да менә сорауларыгыз булса, Рашат янына теге каз бәбкәләре кебек җыелырбыз. Рөхсәт итегез, ни чакырырга Мэтью Эштон, Бала Сити мәктәбендә халыкара программаның җитәкчесе. Мэтью, welcome. Sorry. Шамил, мөмкин булса, тәрҗемәче. Hello. Добрый день. Okay. Can you all hear me at the back? Am I using this right? Okay. Welcome. My name's Matthew Ashton. I'm the head of the international program at Bala City International School here in Kazan. Добрый день, меня зовут Мэтью Эштон, я глава международной программы в Бала-Сити. Это международная полилингвальная школа в Казани. And I'm going to talk to you today about my perspective on when language teaching works and when it doesn't, only from my own experience. I'm not an academic, and I'm not going to present to you today any research-based findings. I'm going to present ideas and findings from my own experience at the various schools I've worked at here in Moscow and in the UK. Хотел бы сегодня поделиться своей точкой зрения на преподавание языка. Я сразу отмечу, что я не ученый, я не академик, я всего лишь поделюсь своим опытом преподавания языка в Казанской школе, а также в Москве и в Великобритании. So, first of all, language teaching is practiced across the world. Here in Kazan, we teach Tatar, we teach Russian, we teach English. In Moscow, there was teaching of Spanish, there was teaching of English. It happens everywhere. And wherever it takes place, it either leads to success or it leads to failure. Преподавание языка – это не какая-то уникальная вещь. Язык преподают в Казани, татарский, русский, английский в Москве, в других странах, городах. И преподавание языка, оно может быть успешным и неуспешным.
Now, think about what success and failure mean. And in this case, I'm going to say that success is when language teaching leads to children and learners being able to use a language in setting. It becomes part of their vocabulary. And failure means they can't. It means that they leave their language instruction without any ability to use that language. Мы можем сказать, что преподавание языка было успешным, когда ребенок начинает использовать язык в своей жизни, и преподавание языка неуспешно, когда перед ребенком стоит так называемый языковой барьер, когда он не хочет, не может использовать этот язык. And what I'll talk about today is some settings where I've seen it fail and some settings where I've seen it succeed. And I'm going to reflect and think to myself, why is that the case? And share those thoughts with you. В некоторых случаях из моей практики мне удалось добиться успеха в преподавании. Дети начинали говорить, в некоторых случаях меня постигла неудача. И я сейчас проведу своего рода рефлексию, постараюсь объяснить, почему, как сделать так, чтобы добиваться успеха. Okay. So first, I'll share an example of where we've seen an example of language teaching failing. This is a story that's been related to me by a professional colleague. The children at my school, they learn English for 9 years. They spend 2 hours every week studying English, and at the end they pass all their examinations. However, they cannot use the language in the real world. They can't communicate with English-speaking people. Why? Why is that the case? Прочитаем с экрана. Дети в моей школе изучают английский язык в течение 9 лет. Они проводят 2 часа в неделю, изучая английский, и в конце проходят экзамены. Но они не могут использовать язык в реальном мире. Они не могут нормально общаться с англоязычными людьми. Тогда зачем все это? Now, I've put that in Russian because this actually came from the director of a school in Perm, here in Russia, school 136, when I met him here in Kazan when he came to visit. Это опыт директора 136-й школы города Перми в России. Этим опытом он со мной поделился, когда приехал в Казань. Very similar message. This is from somebody else, another professional colleague. 3 hours a week learning English, and after 11 years, we can't even expect our pupils to be able to ask for directions, seek assistance, or engage in friendly small talk in an English-speaking country. So why are we bothering? Еще один похожий опыт. 3 часа в день преподается английский, и через 11 недель вот таких уроков ученики все еще не способны спросить, как пройти туда-то, туда-то, спросить помощи у незнакомого человека или какой-то маленький, короткий, дружеский диалог завязать. Ну, зачем мы этим занимаемся вообще? Бесполезная трата времени. Now, this was relayed to me by the head teacher of a school in Guangxi province in China, school number 50 in Guilin. Этим опытом со мной поделился старший преподаватель школы в провинции Гуангти. Now, this is virtually the same message. And again, I spent 9 years learning French for 2 to 3 hours per week. I can say the names of hundreds of objects, but I can't say anything useful. I can't put a sentence together. I cannot even remember ever using the French that I learnt. Whereas I spend 1 year in Russia, and I know more Russian than I do French. Другой пример. Человек на протяжении 9 лет, 2-3 часа в неделю изучал французский язык. Он изучил сотни названий различных предметов, но это ему никак совершенно не помогло. Он не может состряпать ни одного предложения и даже не помнит, когда он в последний раз использовал свой французский язык. В то время как, приехав в Россию, уже через год он достаточно свободно владел русским, уж безусловно лучше, чем французским. Now that's me, that's myself. Кто бы вы думаете, это был? Это я. My own personal reflection. Now, those are stories which seem to have a lot in common. Stories of lesson after lesson after lesson after lesson and leading to, well, no understanding of the language and no usable skills. So I regard them as stories of language teaching having failed. Наверное, у многих из нас были такие истории, когда мы учили, но не обучили, и ученики уходили без знаний, или, скажем, без полезных знаний. So let's look at the other aspect, language teaching that has succeeded. Now, this is a story from the UK. Back in 2011 and 2012, there was a huge influx of Polish immigrant families in Nottinghamshire in the UK, where I lived.
And the children just came to the UK and went to normal state-run schools, and none of them could speak any English whatsoever. We're talking about 300 or 400 children in total. I'll let you translate. А теперь поговорим об успешных примерах обучения языку. В 2011-2012 годах 400 польских семей прибыли в город Ноттингемшир в Великобритании. Их дети пошли в обычную общеобразовательную школу. Они по-английски не говорили, приехав в страну. These children just came into the regular lessons. They didn't get any extra English lessons. They didn't get any special teaching. They just joined the rest of the English children. And after 2 years, in 2014 and 2015, these children were tested alongside all the other children in the UK. And they scored exactly the same on average as the native speakers. After only 2 years in the UK, there was no difference between these Polish children who spoke no English and the rest of the English-speaking population after just 2 years. Они не получали никакие дополнительные курсы, чтобы нарастить свой уровень английского языка. Они просто ходили в обычную общеобразовательную школу с местными английскими детьми. Через 3-4 года проводились тесты. Им было в тот момент 11 лет, и тесты показали, что эти дети мигрантов польских, знают английский язык на абсолютно том же уровне, что местные английские дети. И это было всего лишь через 2 года после их прибытия в страну. Конечно же, у них был какой-то там акцент, но это была единственная особенность. And it was commented upon that these children who've been in the UK for only 2 years were now no different from their English-speaking friends, except for their accent. That was the only difference between them. Ну, так как уже упоминалось, вот они спокойно могут жить в этой стране, они полноценно знают язык и ничем не отличаются от своих сверстников-уроженцев страны, кроме, может быть, чуть-чуть акцента. So, why is that the case? I'll give you another example. And this is a little boy called Azim, who goes to our school in Kazan. Azim is 3 years old, and he started to attend an English-speaking nursery school, Bala City, here in Kazan in October. Еще один пример. Казанский 3-летний мальчик, его зовут Азим. Он начал посещать англоязычный детский сад в Казани в октябре месяце. And during the holidays that have just gone, about 2 weeks ago, he was in a restaurant. Waiter came up to the table, and Azim said, "Excuse me, juice, please," in perfect English. And this is not the only time that Azim's done this. He asks his teachers things in spontaneous English. He doesn't need to be compelled to use English. Now that's with only 2 months of education at age 3, and he's already using English more than I've used any of the languages I was taught at school. Why is this case? What has succeeded for this child? И простой пример того, что его образование, языковое образование было успешным. А мы с ним вместе пошли в ресторан, он подозвал официанта и говорит: "Juice, please", сок, пожалуйста. Вот, совершенно спокойным, уверенным английским языком. Всего лишь за какие-то 2 месяца мы смогли поставить его на путь изучения английского языка, заинтересовать его, и более не требуется никаких дополнительных усилий, чтобы убеждать, что английский язык нужен, учи, пожалуйста, старайся. And a third example that I'm going to give is one that means a lot to me. Our grade 1 class at Bala City. These are our children who are aged 6, 7 years old. And at the beginning of the year, 50% of them spoke virtually no English. Еще один пример. Первоклашки из школы Бала-Сити, им всем 6-7 лет. 1 сентября половина из них совершенно не говорили по-английски. And to sum up why this is a story of success, I'm going to explain what we've done in the previous week with our class. We wrote about what we did during our holidays. We've solved some worded mathematics problems, all in English. We planned a science investigation into how plants grow in English. We started to learn our English lines for our Christmas play. The children helped me organize some football matches during outside play, and so much more, all in English. That's just this week alone. Значит, 1 сентября половина из них по-английски не говорила, а вот чем мы занимались на прошлой неделе с этими ребятами. Мы написали, чем мы занимались на каникулах. Мы решали математические задачки на английском. Мы занимались
такое своеобразное научное исследование произвели того, как растут растения. Мы начали заучивать роли для пьесы, которую мы планируем поставить на Новый год. Мы совместно организовали футбольный матч и делали это на английском языке. И этим не ограничивается то, чем мы занимались вот на этой неделе. So, reflecting on those stories and my experience, what happens when it fails and what happens when it succeeds? What's the difference? And I think, this is from my perspective, that these three things can be distilled. The difference is that in the cases where we've had success, we've had immersion, purpose, and diversification. И давайте срезюмируем, чем отличаются случаи успеха от случаев неуспеха в обучении языка. Те случаи, где обучение языка было эффективным, отличались тем, что было погружение в язык, дети были целеустремленные, у них была цель, и имела место диверсификация, то есть язык изучался различным образом. And I'll give examples of how I interpret those words and how I use them. Immersion. In the English lessons that we have, there is only English. English is not just the language being taught, it is the language through which the language itself is taught. It's the language of instruction. And if there's any misunderstanding or vocabulary missing, that is not given in any other language. It's given through visual clues and it's given in context. And it's... Sorry, go on. Что мы называем погружением? На уроках английского абсолютно весь материал дается на английском. Не только слова, не только предложения, но и инструкции, то, что мы называем подлежащее сказуемое, все это дается на английском. Если дети что-то не понимают, мы не переключаемся на какой-то другой язык, кроме английского, мы стараемся это объяснить как-то графически, на пальцах, но мы не перестаем общаться исключительно на английском языке. And in addition to that as well, there's also an expectation that certain staff only speak a particular language. The children understand that I only speak English when I'm talking to the children. There are some teachers that the children know only speak Russian. There are some teachers that the children know only speak Tatar. And that gives the children a very clear example of, right, I speak to this person, I must speak in English. If I speak to this person, I must speak in Tatar. When the children speak to me, there's nothing except English. And that's part of this immersion. Другой элемент погружения заключается в том, что у людей, у персонала школы, у учителей есть так называемый строгий языковой статус. Дети четко знают, что, вот, например, Мэтью говорит только на английском. Если они подойдут к нему, зададут какой-то вопрос на русском, на татарском, он, может быть, он и поймет, но он не будет с ними разговаривать, поэтому дети привычно, что Мэтью говорит только на английском. С Мэтью они говорят только на английском. The next consideration is purpose. Now, the language isn't just being taught so that the children can learn it, store it in their heads, and then go away. The children should have opportunities to use their language. Now, if a child is not using a language, it becomes something meaningless to them. I'm sure there's many subjects that we've all studied at school that we learnt, didn't use, and therefore forgot. And that's what giving the language purpose is. It's got to be usable, it's got to have meaning. Целеустремленность при изучении языка заключается в том, что мы не должны преподавать язык только ради преподавания. Язык, который мы преподаем, он должен быть востребованным в дальнейшей жизни наших детей, чтобы их мозг постоянно тренировался, чтобы язык использовался в различных сферах жизни. As an example, at Bala City, in all three classes, we don't just teach English lessons. We teach mathematics and we teach science in English as part of the curriculum. And in our English lessons, we don't simply teach how to say things. We teach stories, we teach how to give instructions, we teach practical language skills where the children must use their English. In particular, the mathematics and the science, it is amazing how quickly the children will pick up that terminology if it's all given in English. Мы преподаем английский язык в Бала-Сити не только на уроках английского языка, но мы также преподаем английский на уроках математики, естествознания. Эти уроки у нас даются на английском языке.
на уроках английского мы не только заучиваем грамматику, но мы какие-то мы рассказываем истории, мы делаем так, чтобы английский был средством, а не самоцелью. And I'll give an example of that at the end, a practical example. Diversification. When the lesson finishes, the language doesn't go away. When children understand that we only speak English in English lessons, as soon as they get out of the English lesson and they revert back to whichever native language they have, well, we're losing a big opportunity to reinforce that language. Children should have a chance to use their new language in multiple different contexts outside the lesson, such as in outside play, in homework, when they're talking to other native speakers, perhaps even writing to native-speaking children in other countries, and in their extracurricular activities as well. These should be part of the language delivery. Зачастую бывает так, что дети, когда заканчивают урок английского языка, они переключаются обратно на свой родной язык и английский язык откладывают до следующего урока. Так быть не должно. У детей должны быть варианты того, как использовать английский язык вне уроков. То есть либо они общаются с кем-то, с другими детьми, с носителями языка, общаются с кем-то в интернете, чем-то занимаются, используя свой английский язык. У них должен быть широкий спектр, чем им заняться, используя английский язык вне уроков. An example would be Grisha, who's 6 years old, in grade 1, loves to play football. In week 1, Mr. Matthew, football. In week 2, Mr. Matthew, will you play football today? In week 3, Mr. Matthew, you must play football today. Come with me. By that time we've reached this point in the year, he's bringing me outside, he's telling me who's in which team, he's telling me what position I'm playing in, he's telling all the other children that they've got to speak to me in English, just from giving him that chance to speak to me about something that he loves. And we're not even using any lesson time for that. We're just giving him that opportunity, and he's taken it and he's using it. Очень маленький пример. Ребенок из моей школы на первой неделе уроков подходит ко мне, говорит: «Мистер Мэтью, футбол». Пошли поиграли в футбол. На второй неделе он подходит ко мне, говорит: «Мистер Мэтью, играй со мной в футбол». Пошли поиграли в футбол. На третьей неделе подходит и говорит: «Мистер Мэтью, я хочу, чтобы ты поиграл со мной в футбол». Вот постепенно, вне уроков, таким образом мы даем им английский, и они его впитывают как губка. But when he speaks to Mr. Marat, he does exactly the same in Russian and Tatar. So he's diversifying his language skills by using them and using them outside of his lesson time, which is brilliant. То же самое, когда он подходит не ко мне, а к Марату, моему коллеге, он говорит то же самое на русском или татарском языке. Я хочу поиграть в футбол и так далее. Вот таким образом множество языков можно изучать в форме игры вне, собственно, уроков. Now, I'm going to give an example of what I mean by using a different subject by which to teach the language. I'm going to give an example of a mathematics lesson, just maybe 1 or 2 minutes, and I'm going to ask our translator not to translate it first. So, could you explain what I'm about to do? Пример того, как мы даем английский на уроках математики, и по просьбе Мэтью я воздержусь от перевода на некоторое время. Оставлю вас без перевода. Okay, so you'll only hear English. Hello, children. We're going to talk about square numbers today, which are a sequence of numbers 1, 4, 9, 7, 13, 14, and so on. What I'd like to do is just come up and write the next number in that sequence. A sequence of square numbers. Can we have a volunteer, please? Anyone? Anyone? No? Okay. No idea what I've just said. Okay. The reason that the audience has no idea what I've just said is because I'm teaching a group of people that don't understand my native language. I'm now going to do the same lesson in a slightly different way. Would you like to explain? Так, наверное, немногие из вас поняли, что я сказал, а сейчас я попробую провести урок так, чтобы вы поняли. Okay. All right, hello, children. We're going to talk about a sequence of numbers. These are numbers here. Number 1, number 4, number 9, and number 16. We call them square numbers because they're numbers which make a square. And we make them by doing 1 times 1, square, 2 times 2, 4,
square, and we get a sequence. What is the next number? Can anybody say? 25. Could you write this up here for me, please? Picture or You decide. Just number. I want you to decide. Okay, thank you. You're welcome. Now, in this lesson, although they've just been learning for 2 minutes, they've learnt square, number, multiply, sequence, and we've also started to learn the sentence structures. What comes next? The next number is. What comes before? What is the rule? All these sentence structures, which we could just teach them by just teaching them the words. By using an example like this, the language becomes real, and the children learn it in context, and it has meaning, which means they'll learn it much, much, much faster. И вот таким образом, как вы успели заметить, за 2 минуты дети освоили такие слова, как число, квадрат, умножение, последовательность. Они освоили определенный вид структуры предложений. Таким образом, мы преподаем им язык в контексте. So, in conclusion, I would say that the one thing I believe above all else, if you want children to learn a language, give it meaning, give it purpose, and give them multiple diverse opportunities to learn it. And they will, because they'll learn to love it and they'll learn to bring it to be part of how they communicate with the world around them, rather than it just be something that exists only in those lessons. And that's me done. Поэтому, если вы хотите, чтобы на ваших уроках в вашей школе дети сумели изучить язык, чтобы они успешно изучили язык, поставьте перед ними цель, поставьте перед ними несколько способов, путей достижения этой цели, и все произойдет само собой. Потому что дети любопытные, любознательные, общительные. Вот примерно так это работает. Thank you very much for listening. Спасибо за внимание. Thank you, Matthew. Сұрауларыңыз бар ма? Maybe some questions from... Hello, I have 2 questions. Very good English. The first is, are there any marks in your English lessons? Say again. Are there any marks? Marks, grades. Оценки на уроках есть у вас? Do you mean marks as in grades? A, B, C... No. Okay. No, not at all. I don't use them. Оценки не используем. As yet. We provide the parents with a summary of what knowledge their children have, not by giving a grade, but by giving a detailed summary of what they know and what they don't know. You see, what we give to the parents at the beginning of the year is the complete curriculum. And when the parents come to see us in either formal meetings or informally, we can give them a complete summary by looking at our ongoing assessment record. The children have done this, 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 and this. They've understood this. We can show them their books as evidence, and we can show them what the children don't yet know. I find that giving a grade is counterproductive when we're talking about something like learning a language, where you've kind of got to say your children don't know this, they don't know that. It can ruin confidence. By giving the parents a summary of what's known and what's not known without a grade is much more productive, in my experience. Мы даем родителям отчет о том, что ребенок за время обучения освоил, и также мы в начале учебного года даем им программу, что он должен освоить. Таким образом, родители могут понять, насколько эффективно ребенок изучает. Если мы будем родителям говорить, что он не освоил это, он не освоил это, он не освоил это создает конфликтную ситуацию, и это контрпродуктивно. Мы вот так не работаем. И вообще я считаю, что выставлять оценки на таких уроках, как преподавание языка, это не совсем правильно. Educational system. It's strange. This is the one subject that we're finding the most debate at our school. We feel that grades and appraisal by using ABC 1, 2, 3 does have a place, but we're trying to make it work so that the children don't suffer any kind of demoralization because of that. Children sees a 3 on their work when they've put in so much effort. We want to reflect that, especially considering we want to consider that some children are joining us with very good English, some children are joining us with no English, and we want to make sure that it's a fair playing field. It's a process.
Ну, конечно, без оценок-то не обойтись в российской системе образования, но надо понимать, что дети приходят в школу с разным уровнем английского, они все прикладывают усилия, и если сказать, что вот у тебя 5, а у тебя 3, это может произвести деморализующий эффект, поэтому нужно от этого воздерживаться. For your opinion, what is the most necessary in educational process? The qualities of the teacher or the wish of learner? Что наиболее важно в процессе обучения? Качество преподавателя или устремленность ученика? In my opinion, every good teacher knows exactly what their children need to know, want to know, and they also know how their children learn the best. So I think the learners come first. It has to be that way. And yes, we have a curriculum. There are compulsory things on that curriculum. But how we interpret that curriculum for our own purposes is very important. Because if we're teaching children some things that they don't want to know and are not relevant to them, they're not going to learn them. So it's a difficult question, but that's what I believe from a professional standpoint. The needs of the learner comes first. And it's the job of the teacher to recognize those needs and adapt them to their teaching. Учитель должен понять, что детям интересно, что детям нужно, и использовать вот это в обучении. Понятно, что каждый учитель будет следовать определенным стандартам, понятно, что дети по умолчанию заинтересованные, но нужно в них этот интерес поддерживать. Although if you were to tell me what children need to learn for the next 20 years, then that would be amazing, because I don't know that and I would love to know that. Правда, если вы меня спросите, а в чем же, что же детям потребуется, что вот в ближайшие 20 лет будет актуальным, я, к сожалению, не смогу вам на это ответить. Я бы сам хотел знать. Мир очень быстро меняется. Мин уйлыйм, җитәр име Мэтью әле 5 минут монда була, әгәр дә теләк булса, теге аерым сөйләшеп алырга, ниндидер контактларын алып калырга мөмкинчелек булыр. Рахмәт бик зур Мэтью, әйдәгез алкышлап аны озатыйк. Монда Мэтьюның коллегасы бар, Бала Ситидан, Гөлфиягә дә реплика фикер өчен сүз биреп алабыз. Ул шулай ук Бала Ситида татар теле укытучысы, дөресме? Хәерле көн барыгызга да исәнмесез. Берничә фикеремне укыту алымны гына әйтеп китәсем килә. Мистер Мэтью шикелле безнең Бала Сити мәктәбендә шулай ук татар теле укытучысы буларак Гөлфия апа белән бар татар телендә генә сөйләшергә ярый. Һәм балалар бик тырышып әйтә аламы, күпме, никадәр әйтә ала, алар минем белән тырышып татарча сөйләшәләр. Дәресләрдә исә укыту алымнары безнең балалар кичерәк, башлангычлар. Шуңа күрә мин үзем кулланам татар фольклорын, үзебезнең фольклорны, уеннарны, табышмакларны, мәкальләрне, без темаларга туры китереп мәкальләрне дә үтәбез. Мәсәлән, шул ук уңыш бәйрәме ди, көз көне. Без алар белән табигатьне тасвирларга өйрәнәбез. Аның бөтенесе хәрәкәтләр белән бара. Шундай ук ипитыз якты йөз, ипидә кирип китә. Һәм менә Аллага шөкер, минем балаларым көз турында сөйлә дисәң, иң беренче без дәресендә шуннан башлыйбыз. Алар матур иттереп басып, нинди һава, яңгыр ява, җил исә, агачлар үсә, матур иттереп. Шуңа туры китереп, анары текстлар, шигырьләр, кичкенә генә шигырьләр өйрәнә, укый башлыйбыз. Һәм менә шулай ук күп фольклордан алган әсәрләрне без өйрәнәбез хәрәкәт белән. Менә каршы килмәсәгез, сез хәзер бераз арып киткәнсездер. Мин башта моны ничектер дәрескә бәйләргә тырышмадым, әмма башта без моны өйрәндек. Габдулла Тукайның суанасыннан бер өлеш буларак кына балаларым белән. Шуннан соң рус телендә сөйләшүче балалар белән дәрес үткәргән вакытта мин инде уйладым. Кара әле, бу бит минне өйрәтә торган әйбер. Менә һәр каршы килмәсәгез, бергә эшләп алыйк. Мөмкин утырып, мөмкин басып. Микрофон басып, әйдәгез басып. Әйе, мин микрофонны бирәм. Сез мине ишетәсез. Бу бер дә авыр түгел, алар аңа бик тиз ияләшәләр һәм өйрәнәләр. Ярар. Җәй көне кабатлыйбыз, эшлибез. Җәй көне эссе һавада мин суда коенам, yüzәм, чәчрәтәм. Уйныйм, шумам, башым белән суны сөзәм. Без менә моны өйрәндек тә, шуннан соң яз җиткәч, май җиткәч бит инде каникулга барасы. Утырыгыз, рәхмәт. Каникулга барасы. Һәм мин балалардан сорыйм, балалар, менә җәй көне җитә. Ә сез җәй көне ни эшлисез? Һәм алар уйлыйлар. Булай гына күрсәтәм. Мин суда коенам, мин yüzәм,
Мәйтен балалар, әс қоя барасың, менә мин бассейнга йөрим. Ә син бассейнда ни эшлисең? Мин суда кыйынам, yüzәм. Менә шулай хәрәкәтләр белән, фольклор алымнары белән без өйрәнәбез. Шулай ук без дәрестә вакыт та табабыз. Кәрия Зәкәрия ярата минем балаларым. Biz anda da kim нәрсә ярата башта сорыйбыз, уртага бастырабыз бер баланы. Мин биергә яратам. Киттек. Бию һәм биюче. Беләсездер инде Кәрия Зәкәрия уенын. Менә шуны ул бик оста биюче, аның бию яхшы, аннан үрнәк алыгыз. Алар аны теге айрым сүзләп тә өйрәнми шулай менә бөтен җөмләсе белән истә калдыра һәм без шундый фольклор белән өйрәнгән бөтен җөмләдә истә калдырган шул җөмләләрне аннан соң инде табигатьне тасвирлаганда я үзебез турында сөйләгәндә кулланабыз. Шулай ук менә бездә мис М укыта инглиз телен һәм без шундый дәресләр үткәрәбез еш кына татар һәм инглиз телендә. Я мин мисемның дәресенә керәм яки ул минем дәрескә керә һәм без балалар белән татарча, инглизчә уеннар уйныйбыз. Мәсәлән, шул ук табигатьне тасвирларга туры килә икән. Кар, snow һәм балалар моны бик яраталар. Чөнки инде монда рус телендә уйларга кирәк, мин монда татарчага күчерә кирәк һәм инглиз теленә. Менә шул минем фольклор алымнарым балалар белән, кичкәннәр белән эшләгәндә бик булыша. Рәхмәт сезгә. Әзрәк селкенеп алдык. Без менә әле генә инглиз телен өйрәндек. Безнең бар татар теленең тугандаш телләре, име? Нинди телләр бар безнең тугандаш? Казак, кыргыз, әйе тагын? Башкорт, чуваш. Әйе. Бигрәк күп икән, шулай бит. Ул бер яктан әйбәт тә, чөнки аларның да ниндидер алымнарын, тәҗрибәсен өйрәнеп, безнең телгә күчерү бик җиңел. Шуңа күрә без чакырдык Альберт Семигуллинны сорадык, махсус Иннополис мәктәбендә татар теле һәм әдәбияты укытучысы Альберт Рахимов, ул сезгә төрек теле өйрәтү алымнары турында сөйләячәк. Хәерле көннәр, коллегалар, укытучылар, әти-әниләр, хәерле көннәр, кунаклар, хәерле көннәр барчагызга да. Мин Мэтьюдан айырмалы буларак бүген шәхси тәрҗемәчем белән килмәдем, чөнки ул гомумән юк. Шуңа күрә бүген минем сүзләремне сез булай да аңларсыз дип уйлыйм. Үзем белән кыскача таныштырып китим. Мин Самигуллин Альберт Дамирович, Казанда туып үстем, хәзердә үсәм. Юк, мөгаен үсмим инде. 155-нче гимназиядә укыдым. 2008 елда Татар дәүләт гуманитар педагогик университетын тәмамладым. Татар теле әдәбияты һәм төрек теле белгечлеге буенча. 2009 елдан мин төрек телен укыттым. 2016 елдан башлап мин татар теле һәм әдәбиятын Иннополиста укытам. Бүгенге көндә башлангыч сыйныфлар һәм урта сыйныфларда мин укытам. Һәр укытучының үз эше дәверендә билгеле бер тәҗрибә туплый һәм аның кызыклы алымнары мөгаен бардыр. Минем дә андыйлар бар һәм бүген мин сезнең белән үз тәҗрибәмне уртаклашырга телим. Кайбер алымнарны. Беренче буларак текст белән эшләү үрнәген мин сезгә күрсәтергә теләгән идем. Һәр тел укыту белгәнегәчә тел дәресләрендә, чит телләрдә һәр китап модульләргә бүленгән яки юнитларга. Һәм һәр юнитта бер яки берничә текст бар. Алар гадәттә текст буларак биреләләр, тексттан соң сораулар бирелә. Бу берникадәр кызыксыну уятмый укучыларда. Шуңа күрә мин уйладым, ничегрәк кызык эшләп була. Бу биремне. Мәсәлән, монда кыска гына гади слайд әзерләдем сезнең өчен, практик укытучылар өчен бик файдалы булыр дип уйлыйм. Бәлки сез инде кулланасыздыр, куллансагыз шатланыгыз, сезнең арагызда мин дә бар. Мәсәлән, бер текст алабыз. Беренчедән, сезнең юнитта булса, инде сайларга кирәк түгел. Махсус берәмлекләрне өйрәтсәгез, сез махсус ниндидер текст сайлый аласыз. Матур әдәбияттан, мәсәлән. Шуннан соң укучыларны группаларга бүләргә кирәк. 2, 3, 4 кешелек группаларга бүлә аласыз укучыларны. Минемчә иң оптималь ул 4 укучылык группага бүләргә. Әлбәттә, бу сезнең сыйныфка карата, сыйныфтагы укучылар санына карап үзгәрергә мөмкин. Группаларга бүлдек укучыларны. Һәм без текстны безнең формалашкан групплар санына күрә бүләбез. Мәсәлән, безнең 3 групп булды. Мин текстны 3-кә бүләм, 3 өлешкә.
һәр группага ниндидер өлешне таратам, һәм бу дәрестә бу группа шул текст өлеше буенча эшләргә тиеш. Нишләргә тиеш дип сорарсыз. Мәсәлән, иң беренче буларак, шит тел укытканда, төрек теле укытканда мин шундый биремнәр бирә идем. Мәсәлән, группада 4 укучы һәм берсе сәнгатьле укырга тиеш, икенчесе русчага тәрҗемә итәргә тиеш, өченчесе татарча сөйләргә тиеш, дүртенчесе сүзлекчә. Сүзлекчә ул димәк ки, бу өлештәге һәрбер сүзне укучы белергә тиеш. Мин мәсәлән татарча сөйләсәм, ул русча тәрҗемә итә, мин русча әйтсәм, ул татарча әйтә, татар телендә. Бу биремнәр сезнең фантазиягызга, сезнең дәресне максатына күрә төрле булырга мөмкин. Монда сәхнәләштерү дә булырга мөмкин. Башка биремнәрне дә сез үзегез рәхәт куллана аласыз, төрле биремнәрне. Шуннан соң, укытучы билгеләгән вакыт аралыгында укучылар үзара киңәшләшеп, махсус бер фикергә, уртак фикергә киләләр һәм рольләрне бүлешәләр. Кем нинди рольне башкара ала һәм яхшы башкара ала. Бүлештеләр. Укытучы биремнәрне башкару өчен вакыт билгели. Мин гадәттә 8-10 минут бирәм. Бу инде сезнең текстның авырлыгына һәм зурлыгына карап төрле булырга мөмкин. Мәсәлән, 10 минутта алар түбәндәге биремнәрне эшләргә тиеш бергә группада, ләкин һәр укучының үз биреме бар. Һәм алдан ала мин әйтәм, алар максималь дәрәҗәдә яхшы эшләргә тиешләр үз биремнәрен, чөнки соңында мин аларны тыңлап бәяләмә бирәчәкмен. Һәм һәр җаваптан соң алар махсус баллар алачак. Баллар сумма сына карап инде һәр группадагы укучыга билгеле бер билге куела. Һәм мин әйткәнчә, мәсәлән, мин тыңлыйм, вакыт үтте, һәр группаны мин тыңлыйм, эштәлек буенча беренче параграфтан башлап. Мәсәлән, безнең 3 команда бар. Командаларның исемләрен алар шулар куйдылар: Батырлар, Марау, Өчпочмак. Өчпочмакны без дә яратабыз. Һәм шушы биремнәр буенча мин тыңлыйм һәр группаны, аннан тыңлагач мин куям баллар. Мәсәлән, 5 баллы яки 10 баллы системаны кулланып була. Мин 5 баллы системаны кулландым, һәр берсенә баллар куйдым, билгеләр түгел, һәм о нәтиҗә буларак ниндидер цифры барлыкка килә. Һәм бу аларның группадагы уртак нәтиҗә дигән сүз. Соңыннан бу баллар билгеләргә күчерелә. Мәсәлән, шушы диапазон, димәк ки, 5-ле, 4-ле, 3-ле һәм 2-ле билгеләренә тәңгәл килә дип әйтик. Гадәттә, укучылар 5-ле һәм 4-ле билгеләренә бу биремне үтиләр. Һәм күргәнегезчә, шундый баллар безнең 17 һәм 18 5-ле билгесенә бу биремне үтәделәр. Иң беренче командага тагын өстәмә плюс куела. Әйтергә кирәк ки, нәтиҗәдә мондый биремнәрдән соң һәр укучы катнаша, һәр укучы эшли, һәр укучы билге ала. Шулай лексик, грамматик берәмлекләрне яңа булса да алар берникадәр дәрәҗәдә үзләштерәләр, кулланалар. Бәйләнешле сөйләм үстерү дәрәҗәләре арта дип уйлыйм. Һәм ишетеп аңлау күнекмәләре дә ныгытыла. Мәсәлән, сәнгатьле уку дигәндә без башта үрнәк бирергә тиеш. Сәнгатьле уку укытучы үзе укып күрсәтә ала бер тапкыр, мәсәлән, бирем алдыннан, икенче тапкыр, мәсәлән, 5 минут үткәч. Яки соңгы вакытта мин шулай эшлим. Мин бер тапкыр укыйм, шуны яздырам аудиога, диктофонга яздырам, һәм алар алдында бер буш партага куям. Һәм сәнгатьле уку биремен сайлаган укучылар шул минем телефон янына киләләр, колаклыклар куям, алар теләгән исәп буенча аны тыңлыйлар һәм инде миннән сорап тормыйлар. Бу сүз ничек укыла икән? Бу сүзне ничек әйтергә дип сорап тормыйлар, яңа сүзләр булса да. Менә шулай эшләп була текст өстендә. Сезнең сорауларыгыз булса, җавап бирә алам. Сораулар бармы? Сез дә шул рәвешле эшлисезме текст өстендә? Димәк ки, бу минем автор методикасы дип әйтәм. Ярый. Икенчесе,
Икенче слайдны ачырга мөмкинме? Бик гади слайд. Мин шулай ук дәрестә, тел дәресләрендә актив рэп кулланам. Нонсенс һәм парадокс бер яктан мин үзем җырлый белмим. Җырлыйм инде душта һәм кешеләр ишетмәгәндә. Ләкин махсус бер программа бар. Шунда синең сүзләрең музыка белән беркетелеп, нәтиҗәдә рэп сез тыңлый аласыз. Бу реклама түгел, ләкин сез миннән сорарсыз дип уйладым. Шуңа күрә Авторэп дигән программа бар, Android-та бар, iPhone-да бар, сез бәлки кулланасыздыр инде. Бу программа йөклисез, ул акчасыз, түләүсез, һәм сезгә түләүсез 2 мелодия бирелә. Free дип язылган икесе. Теләсәгез акча түләп, сез барлык мелодия битларны ала аласыз. Безнең дәрестә бик күп куллангач рэп. Мин барлык мелодияларны сатып алдым, 500 сум иде бугай, һәм аларны хәзер куллана алам барысында. Алар яңартылалар. Һәм алар бик күп әйтергә кирәк. Димәк, менә шундый программага керәсез, теләгән битны сайлыйсыз һәм сезгә 2 вариант тәкъдим ителә. Сез сүз белән үзегезнең шигырегезне яки җөмләгезне әйтә аласыз, яки рэп. Мәсәлән, сез җырлый белсәгез, арагызда җырлый белүчеләр бармы? Кем җырлый белә, кулны күтәрегез әле. Димәк, сез икенче вариантны сайлый аласыз, Бик аз. үзегез рэп сөйли аласыз. Калганнар өчен беренче вариант минем өчен кебек бик яхшы булыр һәм уңайлы. Шуннан соң инде рэп яздырасыз. Мәсәлән, безнең уку программа буенча менә шундый шигырь бар. Китапта бер кыры шигырь итеп бирелгән. Әлбәттә, анда яңа берәмлекләр бар. Ул бик матур шигырь һәм аннан соң сораулар бара. Сораулар. Ничек аңладыгыз? Син бу кем иртә белән бара, мәсәлән, мәктәпкә кебек кызык булмаган сораулар бар. Без шулай укучылар белән рольләргә бүлешеп, мәсәлән, кем нинди юлны ала, ахырдан рэп яздырабыз. Без башта мин рэпны үзем тыңлатам, мин өйдә үзем яздырам, беркемдә ишетмәгәндә, һәм балаларга тыңлатам. Балалар белән без иркен сөйләшә алабыз. Мин алардан читенсенеп тормыйм инде, сездән кебек. Шуңа күрә аларга тыңлатам. Минем яздырган рэпны бүген тыңлап китик. Булсын инде. Мин шулай бу юлларны укыдым, махсус программа белән. Җитәр минемчә. Ул берничә тапкыр кабатлана, әтәч булып та кычкырып алдык бераз. Менә шулай бик җиңел рәвештә сез рэп яздыра аласыз һәм теләгән темаларны, шигырьләрне, хәтта җырларны да яңа форматта укып өйрәнеп була. Балаларга бик ошый, алар бу дәресләрне көтеп алалар. Ләкин бик еш үткәрмәгез, мәсәлән, чиректә бер яки максимум айда бер бик яхшы булыр. Шулай вакыт булса, тагын бер видео күрсәтергә телим. Мин хәзерге вакытта сәлам укыту методикасы буенча эшлим. Мин дә шулай укытучы апробатор, апробация узды беренче сыйныфта узган елны эшләдек һәм кире элемтәләр гел уңай гына. Әти-әниләр дә, балалар да бик яраталар. Коридорда килгәч, күргәч, хәтта мин алардан качам, чөнки алар өстемә ябырылалар. Бик зур теләк белән татар теле дәресләрен көтеп торалар. Бу мин мактанып әйтүем түгел, бу укыту методик комплексның хезмәте дип әйтергә телим. Хәзерге вакытта 2нче сыйныфта да укытабыз һәм
Безнең һәр модульдә, һәр юнитта җырлар бар. Җырлар бик матур. Без аларны җырлыйбыз. Ләкин шулай ук ниндидер яңа формат өстәргә теләдем. Без бу җырларны сәхнәләштердек. Мәсәлән, җыр өйрәнәләр, аннан соң алар төрле костюмлар киеп, бу яңа хәрәкәтләр кертеп, без бу җырны яңача җырладык. Хәтта дәрестә, үзебезнең дәрестә башка сыйныфларга кереп, biz физкульт минутка урынына җыр минутын үткәрдек. Мәсәлән, сыйныф белән керәбез, алар әйтәләр, без сезнең өчен шундый җыр тәкъдим итәргә телибез дип. Карыйбызмы? Бер кеше тели. Безнең репертуарда бик күп җырлар бар һәр модульдан соң. Шуңа күрә алар барысын да беләләр һәм төрле сыйныфларда төрле җырлар җырладылар. Шуңа күрә костюмлары да аларның төрле иде. Алар киеп тормадылар, салып киеп тормадылар. Бүгенге көнне мин сезгә шул алымнар турында әйтергә теләдем. Сорауларыгыз булса, мин җавап бирергә әзер. Мин сезнең номерыгызны язып алыйм. Әйе. Һәр дәрескә план конспектлар язабыз. Шулай ук тагын бер шулай ук сорауны кабатлыйм. Менә бу дәресне ничек иттереп дөрес план конспектларга һәм мәсәлән анда метапредмет дигән әйберләргә нинди нәрсәләр язырга? Сорау моңа ачылдымы? Федераль дәүләт стандартлары буенча проект дәресләр дигән дәресләр каралган. Сез аны бер проект дәресе итеп шулай ук яза аласыз планга. Ләкин анда бераз уйларга кирәк булачак. Мәктәп директоры мондый методны хуплый да? Сезнеңчә? Әлбәттә. Бармы сораулар? Мин артта басып торам микрофон белән. Сораулар булса, сез минем яңа килеп сорый аласыз. Мин җавап бирәм. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт бик зур, Альберт. Менә без соңгы чыгышка килеп җиттек. Сез куллану даирәсе турында әйткән идегез. Эзе, син рөхсәт итсәң, мин әз генә өстә бузам. Беренчедән Эльзаны тәкъдим итәм. Ул үз вакытында түбән Камада татар телен укытты. Хәзер Казанның кайсы мәктәбендә укытасың, Эльза? 4-нче гимназия. Ничә? 4-нче. 4-нче гимназиядә татар телен укыта. Без аны теге кайсыдыр мәктәп укытучысы буларак түгел, ул безнең фикердәш буларак беләбез. Һәм даирә дигәндә мин монда өстәп китәсем килә. Без үзебезнең миссияны менә шәһәр мәдәниятын үстерүдә күрәбез. Шуңа күрә төп проблема бит инде менә шушы зур шәһәрләрдә, кечерәк шәһәрләрдә барлыкка килә. Даирә җитми дибез, кулланыш җитми дибез. Һәм мәсәлән без Казанда махсус шуның өчен төрле үзебез нәрсә күрәбез дөньяда, күрәбез икән дизайн маркет, шул дизайн маркетны татарча ясыйбыз. Күрәбез икән менә шундый белем бирү мәйданчыклары популяр икән, аларны татарча ясыйбыз. Һәм бездән кала тагын шундый ук берничә берләшмә бар. Мәсәлән, реклама рәвешендә әйтеп китәсем килә. Мәсәлән, Калиб, син алар турында сөйлисеңме? Юкмы? Алайса мин сөйләсәм мөмкинме? Калиб берләшмәсе бар. Алар ким дигәндә айга бер җыелып тора. Шунда үзегезнең балаларыгызны алып бара аласыз. Алар ачык чаралар,
икесеннән берсе кимендә, юк, барсы да алар бушлай, кіру бушлай аларның чараларына, бик сифатлы, бик яхшы балаларга да аңлашыла торган шундый яхшы кичәләр оештыралар. Бар гыйлем дигән проект, аның турында сөйлисезме, гыйлем турында? Әйтәсен име? Алайса мин әйтеп тормыйм, анысы татарча фән. Шулай ук бар, беләсез име, филология институтында бар әлүки берләшмәсе име, шагыйрьләр, яшь шагыйрьләр. Арасында прозаиклар да бар. Менә монда Гүзәл безнең командадан бар име. Алар белән дә эшләгез. Менә андый берләшмәләр берничә бар. Безнең дизайнерлар, кем татар бизәкләрен кулланып, төрле логотиплар, стилистикалар ясыйлар. Аларны да чакырыгыз, чөнки алар замана профессиясе. Бик кызык егетләр, аларны рәхәтләнеп кулланыгыз. Аларның бөтен базасы бар. Кемдер көндәлек кием ясый. Ишеткән бардыр. Менә күрәм свитерда утырасыз, име татарча casualдан. Андыйлар безнең 60-ка якын Казандагы яшьләр нәрсәдер көндәлек кием эшлиләр. Аларны да үзегезгә чакырыгыз, алар белән таныштырыгыз, алар белән бергә эшләп карагыз. Бу бик яхшы шундый база. Чөнки без менә рэп турында сөйләде Альберт. Татарча рэп төркеме ялгышмасам анда ничә 20 000 кеше язылганмы ВКонтактеда, име? Ул бик популяр, без аларга хәтта алар белән әле бик киң таралмаганда Россияда бик популяр бит хәзер рэп батллар. Үз вакытында алар белән шулай ук шундый бер рэп батл оештырган идек. Алар үзләре дә эшлиләр. Популяр шундый рэп укучылар бар. Аларның альбомнары чыгып бара. Без белмәгән айрым бер дөнья ул. Үзләре эшлиләр, үзләре чыгарып баралар, альбомнар эшлиләр. Алар белән дә эшләргә кирәк. Менә Рәдиф залдан чыгып бара, ул альтернатив татар музыкасы вәкиле. Татарча рок җырлаучылар бар, төрле стильдә. Алар да бик кызык шәхесләр. Менә кайсы берсе Бұлай йөгрек татарча сөйләшмәсә дә, арасында бик шундый кызыклы шәхесләр бар. Музыка аша җырлатып, нитеп шундый мөмкинлек бар. Без аларны әйтәбез, шәһәр сообществолары, шәһәр берләшмәләре. Әгәр дә сезгә кызык булса, менә теге Мөгаллим дигән группа, әле генә миңа идея килде, Мөгаллим группасына шушы берләшмәләр турында һәм безнең чаралар турында кыскача гына презентация мин әзерләп куермын. Анда бөтен сылтамалары, сайтлары бар. Үзебез турында гына түгел, әмма шундый безнең кебек шәһәр берләшмәләре турында да мәгълүмат шактый. Эльза, рәхим ит, сиңа сүз. Хәерле көн барыгызга да. Минем темам татарча проектлар һәм аны татар теле дәресләрендә куллану. Иң элек шундый сорау биреп китәсем килә. Әлбәттә инде моны бүген Рашат та яңгыратты инде, аннан соң гомумән чыгыш ясау бераз куркыта инде Рашатның шундый күләмле чыгышыннан соң, әйме? Әйдәгез шундый сорауга җавап бирик. Хәзерге татар теле укытучысы татар теле дәресләрен ни өчен укыта? Максатлар. Һәрбер эшебезнең максаты булган кебек инде, гади генә нинди максатлар бар безнең? Арагызда. Телгә өйрәтү, әйме, сөйләшергә өйрәтү һәм язарга өйрәтү татарча. Ләкин икенчесе аның ниндидер икенчел булырга мөмкин. Төп максат ул татарча сөйләшергә өйрәтү. Тагын нинди максат? Татар тел дәресе ул икенче тагын бер әле әдәп дәресе дә. Шуңа күрә монда тел мөхитенә аларны алып керү, үзебезнең телебезнең байлыклары белән таныштыру һәм әдәп әхлак дәресләре бирү дип саныйм татар телен. Тагын нинди вариантлар бар сезнең? Телне ярату. Әйе, менә киләсе слайдны күрсәтерсең әле Гүзәлия. Мин дә шундый гади генә максатлар билгелим үземнең дәресләремә. Иң элек сөйләшергә өйрәтү билгеле. Татар мәдәнияте, тарихы белән таныштыру. Димәк, татар теле укытучысы әле ул татар теленә сөйләшергә генә өйрәтми, аның функциясе күбрәк. Ул тарихны да өйрәтә, ул мәдәниятне дә өйрәтә. Чөнки безнең сез беләсез татар тарихы керми, әйме? Коры тел белән генә берниндидер эчке хисләр уятып булмый инде. Ну, мотивация дип әйтәбез инде без аны башкача, әйме? Һәм халыкның менталитеты белән дә таныштыру әле. Татарлар нинди? Алар бит аерыла башка халыклардан, аларның үзләренә хас кына индер сыйфатлар була һәм башкалар. Һәм татар баласы булган ышрактан да милли үз аң булдыру. Бу һичшиксез. Һәм өченчесе, әлбәттә татар укытучы хезмәт итә, татар теле кулланылышын арттыруга һәм телне актуальләштерүгә. Шулай бит? Актуальләштерү ни дигән, нәрсә дигән сүз инде? Димәк, сез укучыларга аңлатасыз, менә бу телне хәзерге дөньяда кулланырга була, аны кулланырга кирәк, ләкин сүз белән генә түгел, ниндидер чаралар
һәм кулланмалар аша. Менә күрдегезме дип? Менә бу Рашатның мисалында бик яхшы күренә инде. Ни өчен моны билгеләдем? Үзебезгә аңлар өчен, үзебезнең эшебезнең максатыбызны һәм үзебезнең миссиябызны аңлар өчен мәктәптә эшләүнең. Шулай бит, соңгы көннәрдә ул бигрәк тә актуальләшә. Андый сүзләр. Татар теле укытучысы ул башка укытучылардан аерылып торырга тиеш. Менә мәсәлән, мәктәптә татар теле укытучысы бара икән, сорарга тиешләр. Бу нинди укытучы дип. Менә башкалар мәсәлән серый масса, татар теле укытучысы шундый йолдыз. Бүтән кеше әйтә, бу бит татар теле укытучысы. Менә гадәттә 90-нчы елларда без инглиз теле укытучыларына шулай карыйдык бит. Аларның киенешләре дә икенче, аларның шундый косметикасы да икенче, ничектер башка шулай. Безнең хыялда менә шундый татар теле укытучысы. Һәм кереш сүз буларак кына әйтеп китәсем килә. Менә минем фикеремчә, минем күз аллавымда балалар татар теле дәресләрендә, башка дәресләрендә ала алмаган мәгълүматны алырга тиеш, яки форматны алырга тиеш. Менә мәсәлән, рэп бик яхшы мисал әйме, ул кайсы башка дәрестә, мәсәлән, телләрдәме, физикадамы, химиядәме, ул рэп укымый. Укымый инде, ләкин ничек? Укытучыдан тора инде, әйме? Татар теле укытучысы ул бер адым алга барырга тиеш. Бу безнең, бәлки бу безнең ролебезне арттыра, безнең эшебезне арттыра, ләкин шул ук вакытта ул безнең әһәмиятебезне дә күрсәтеп тора мәктәптә, әйме? Хәзерге көндә татар теле укытучысының кирәкле икәнен күрсәтеп тора. Ни өчен кирәк? Чөнки менә шулай. Чөнки ул безгә тарихны өйрәтә, чөнки ул безгә мәдәниятны өйрәтә, чөнки ул безгә үзебезне аңларга өйрәтә. Менә шуңа кирәк татар теле укытучысы. Булды, бу шундый бераз темадан читләшү булды. Ни өчен? Чөнки менә киләсе шаралар безгә ярдәм итәчәк шушы максатларыбызга ирешергә. Гадәттә татар теле укытучысына түгел, гомумән мәктәптә без белем бирүдән инде чыганаклар кулланабыз. Ул дәреслек, шулай бит? Дәреслек, без уйлыйбыз, менә без дәреслектәге бөтен теманы үтеп бетергә тиеш. Һичшиксез программа буенча өлгермибез. Таблицалар, схемалар, карточкалар, бөтен татар теле укытучысының теге киштәсендә ортта актарылсаң, анда инде 90-нчы еллардан бирле тора торган таблицалар бар. Аны никтер ул һаман җыя, кирәк дип уйлый аларны, шулай бит. Ул уйлый менә шул рәвешле бәлки ул үзенең теге методик әсбаплар туплыйм дип уйлый инде ул. Ләкин ул шунда ята. Үзегезгә сорау бирегез, никадәр яшь сез шушы таблицаларыгызны чыгарасыз, һәм никадәр ул балаларга кызыклы. Шуннан соң әдәби текстлар. Сезнең балагыз аңлыймы, аңламыймы ул әдәби текстларны, ләкин әдәби текстлар. Алар шундый әдәби, хәтта сезгә үзегезгә дә еш кына утырырга туры килә. Нәрсә әйтергә теләдем икән бу моны дибиме? Язучы. Диктантлар җыентыгы. Газета, журналлардан язмалар алар шулай еш кына әдәби. Һәм сирәк-мирәк презентациялар. Бер укытучы да дәрес саен презентация әзерләмәй бит инде. Һәм икенче мәсьәлә, бөтен укытучы да бит хәзерге менә 7-нче, 8-нче, 9-нчы сыйныфта укучы кызлар һәм малайларга кызык булырдай презентация әзерли алмый бит. Мәсәлән, мин аның кадәр дәрәҗәдә үзем әзерли алмыйм презентацияларны. Өстәмә ресурслар нәрсә була ала? Чөнки менә бу санап киткән әйберләрне актуальрак булсын өчен шушы ук текстларда, ниндидер презентацияларда, алар өчен инде интернетта әзер базалар, әзер проектлар бар. Бәлки сез аларны күбесен беләсездер. Мин бүген аларны тагын бер кат ассызыклап китергә телим. Чөнки без аларны ишетәбез, ләкин кулланып караганыбыз юк. Иң зур проект, мин шуны әйтеп китәсем килә, менә мин сезгә тәкъдим иткән ресурслар, проектлар, чыганаклар, аларның барысын да мин үзем дәрестә кулланырга тырышам, кулланам. Чөнки менә, дәреслекне мин яратмыйм. Ул мин аны ачкач та кереш сүз буларак әйтеп китергән идем. Мин 4 ел ярым мәктәптә укыткач, 2 ел мәктәптә укытмый тордым. Башка җирдә эшләдем, ләкин мәгариф өлкәсендә, һәм бу елны тагын мәктәпкә кайттым. Һәм менә шушы фугос яңа дәреслекләр безнең чыгардылар инде татар теле әдәбият дәреслекләреннән. Мәсәлән, сез ничек кабул итәсездер аларны, ләкин миңа бик авыр. Мин аларны ачкач та минем бөтен теге креативлык, бөтен идеялар алар шәлперемә килә, шуңа күрә мин аны ачып тормыйм. Ачып карыйм мин аны, ачып тормаска булдым. Менә мин 3нче хәзер ай эшлим. Шушы чыганаклар белән эшлибез.
Киләсе слайд. Гыйлем. Әйтегез әле, кайсыгыз гыйлем проекты турында ишеткәне бар? Кайсыгызның аны кулланып караганы бар, мәсәлән, эшендә? Яхшы, димәк, бу сезнең өчен яңалык. Гыйлем, аста аның адресы бар. Гыйлем порталын гомумән менә мин тәкъдим итәчәк ресурсларның күбесе ул гади кешеләрдән ниндидер заказ буенча язылган әйбер түгел, ниндидер кысаларга, рамкаларга кертеп эшләнгән әйбер түгел, кешеләр үзе кызыксына һәм моны кирәк дип уйлый һәм эшли. Мәсәлән, гыйлем проектын безнең Айдар Шайхин исемле егет башлап җибәрә, укучы булганда әле, мәктәп укучысы буларак башлап җибәрә. Хәзер ул инде студент, ул аны тулыландырып тора. Менә кирип карасагыз, бу сайтта нәрсәләр генә юк. Аның төп темасы төрле фән өлкәсенә караган мәгълүматларны татарча бирү. Анда менә тел гыйлеменнән алып, гуманитар фәннәрдән алып, астрофизикага, анда медицинага, әллә ниткәндә мин әйтә алмаган фәннәргә кадәр мәгълүмат бар. Бу ни өчен кызыклы? Беренчедән, сезнең укучыларыгыз, алар кайберләрегез, мәсәлән, тирәнтен өйрәнү классларын, нидер фәнне тирәнтен өйрәнү классларында эшлисездер, әйме? Мәсәлән, менә мин үзем эшлим био класс дигән класста. Анда безнең кызлар биологияны тирәнтен өйрәнә. Һәм мин аларга, димәк, тәкъдим итәләм менә шушы гыйлем порталы ярдәмендә татар телендә кызыклы материаллар биологияга багышланган. Һәм алар коры текст кына түгел. Анда видео язмалар да бар. Менә TED күбегез бәлки беләләрдер, менә бу TED видеоларын татар теленә тәрҗемә иткәннәр. Димәк, ул нидер рәсемнәр, ниләр ярдәмендә, кыска гына видеолар ярдәмендә катлаулы фәнни әйберләрен дә аңлаталар. Алар нигезендә сораулыклар төзергә була. Алар нигезендә тестлар оештырырга була. Мәкаләләр, инфографикалар, видео, аудио язма, тестлар һәм китаплар. Инфографикалар бик күп, анда хәтта татар телендә шундый фәнни комикслар да бар. Сез аны чыгарып, мәсәлән, рәхәтләнеп элә аласыз. Кирегез, карагыз, моны сөйләп торганчы, кирип актарсагыз, анда һәрберсе дә аңлашыла. Бик кызыклы. Һәм гыйлем проектының берничә үзенең тагын проектлары бар. Алар тек бер җирдә генә утырмый. Киләсе слайд. Ул хәлбуки лекториялары. Ишеткәнегез бармы хәлбуки лекториялары турында? Аны гыйлем оештыра, әйме? Шулай ук алар бит интернетта актив, ВКонтакте шелтәрендә актив. Алар атна сайын, җомга көне сайын аларның үзләренең менә КФУның икенче Татарстан 2 урамындагы бинасында үзләренең лекциялары уза. Шулай ук татар телендә төрле фән өлкәсенә караган лекторлар чыгыш ясый. Һәм лекторлар алар ниндидер фән өлкәсендәге бик шундый текә белгечләр. Гади кеше чыгып реферат укымый инде. Ул анда эксперимент күрсәтә, аңлата һәм башкалар. Кем килә алмый, мәсәлән, бу лекторияларга? Аларның язмалары барысы да теркәлеп бара үзләренең пабликларында, менә бу ВКонтакте шелтәрендә. Бирегә укытучылар үзләре дә килә ала. Укучылары белән дә килә ала. Мин, мәсәлән, йөргәнем, миңа бик ошый, без йөрибез укучылар белән. 2 укучы булсын анда, 1 укучы булсын, менә 1 укучыбыз, ул үзе генә дә йөри башлады инде хәзер. 3 укучы булсын. Укучылар бит алар кайта, мәгълүматны тарата, сөйли. Шулай бит. Бу гыйлем буенча булды. Киләсе слайд һәм киләсе проект ул әлбәттә проектында ишеткәнегез бардыр. Бу шулай ук Илдар Аюповның ул үз теләге белән эшләгән. Бу проектлар берсе дә акчага корылмаган, акча эшләмиләр һәм бәлки киресенчә үзләренең ниләрен сарыф итәләрдер. Акчаларын, финансларын. Киң аудитория өчен татар фәне, мәсәлән, гыйлемнән бу нәрсә белән аерыла. Гыйлемдә без төрле фәннәр турында сөйләшә идек. Биредә бары тик татар фәне. Татар фәне кызганычка каршы, мәсәлән, без татар математикасы турында сүз алып бара алмыйбыз, әйме? Татар физикасы турында сүз алып бара алмыйбыз, чөнки бу өлкәдә безнең татар галимнәре татар фәне түгел инде ул. Менә именно Татарстанда ачышлар ачылса, мәсәлән, бәлки татарлардан киткәндер ачышлар булса, сөйли алыр идек. Һәм гадәт бу гуманитар фәннәргә кагылышлы лекциялар бирелә. Шулай ук бик кызыклы татар тарихына бәйле. Алар кыска гына татар фольклорына, сәнгатенә, әдәбияткә бәйле шундый лекциялар, язмалар.
аны шулай кулланырга була. Һәм әлбәттә аның тагын бер проекты бәлки күргәнсездер, ул тыпыр-тыпыр грамматика дип атала. Ишеткәнегез бармы? Юк? Ишеткәнегез бар. Сез укытучымсың? Алар укытучы түгел. Тыпыр-тыпыр грамматикасы рубрикасы бар әлбәттә. Алар хәзер әйдәгез берсен карап китик аларның. Димәк, кызык рәвештә аңлаталар нине? Татар теленең грамматикасын. Тавышны ачарга кирәктер. Тавышны ачарга кирәк. Җиткәндер, әйме? Моны тулысынча карап бетерә аласыз, монда кирмәде бугай теге кәҗә бар бит анда кызык йөри торган сөйләшеп. Монда чыкмады, анда чыккандыр. Ну, үзегез карагыз, анда әле тагын персонажлар белән тулыландыра, экранга никтер сыймаган. Димәк, ул әлбәттә проектлары ул һаман яңартылып тора, һәм аларның тагын рубрикалары әле барлыкка килергә тиеш. Киләсе чыганак ул Учим татарский. Моны барыгыз да беләдер инде. Ул ВКонтактеда иң күп мәгълүмат туплаган һәм иң күп кулланучы дип әйтә алам. Анда 45 меңгә якын кулланучы әлеге пабликта теркәлгән һәм аларның географиясе да киң. Нәрсәсе белән миңа мәсәлән ошый. Анда материалларны табуы бик уңай. Анда хэштеглар белән мәсәлән махсус бирелгән. Сез аудио китаплар телисез икән, хэштеги бар, карыйсыз. Аннан соң мәсәлән сүзлекчәләр, яңа сүзләр өйрәнергә, сүзлекчәләр, таблицалар эшләнгән, фикерләшү бар, аралашу һәм башкалар. Киләсе мәсәлән слайдта менә шушы паблик ясаган Гүзәлия, шушы паблик ясаган менә шундый рәсем бар. Менә бу Учим татарскийда ясалган. Шулай ук бик яхшы кулланма миңа калса, чыгарасыз, кирәк икән элеп куясыз, кирәк икән элмичә генә күрсәтәсез. Киләсе слайд. Шулай ук менә сүз байлыгын арттыру. Матур бит. Чөнки күбебез без бит мәсәлән Photoshopта куллана белмибездер инде укытучылар. Булган әйберне куллана белергә генә кирәк. Материаллар чынлыкта бик күп. Киләсе слайд. Менә Җиһан проекты шулай ВКонтакте шелтәрендә һәм аерым үзләренең җиһан.татар үзләренең сайтлары бар. Сез мине белдергә телисезме? Аларның үзләренең шигъре һәм максаты татар телендә дөньяны яхшыга таба үзгәртик. Менә бу паблик нәрсә белән кызыксын. Әлеге проектны алып бара мәктәп укучылары үзләре. Рашатның укучылары ялгышмасам. Ләкин шул ук вакытта анда 1500-дән артык кулланучы.
Димәк, укучылар үзләренең дә телен камилләштерә бирде. Анда шулай ук сәяхәтләр, психология, технология, төрле яхшы кешеләр видеолар үзләре ясаганнар. Мәсәлән, кичә мин бер укучының видеосын карадым, шул ул үзенең мәчесе турында видео төшергән дә мәче һәм аның турында 4 кызык факт имеш. Менә ул мәче шушы елда туган, ул 800 километр узды, ул безнең Башкортстанга барып кайтты дип. Шундый гади генә бу безгә дә үрнәк, бу укучыларга да үрнәк. Һәм шул ук вакытта менә бу пабликлар, алар бит әйтеп киткәнемчә үзләре эшлиләр инде. Һәм шуңа күрә аларга һәр еш кына волонтерлар таләп ителә. Әгәр дә сезнең арагызда, мәсәлән, сезнең укучыларыгыз арасында актив укучы бар икән, сез аларны таныштыра аласыз, ләкин яки алар үзләре яза алалар. Анда администраторларга, әйдәгез мин сезгә бәлки үзем дә постлар язармын дип, мәсәлән, укучы үзе яза ала. Безнең бер укучы шулай язды бугай. Һәм шулай ук менә Гыйлем дип әйттек бит Айдар Шайхинның. Ул узган елны Гарри Поттерны быелны да татарчага тәрҗемә итте. Һәм шулай ук шушы тәрҗемәне эшләргә үзенә волонтерлар җыйган иде, укучылар арасыннан да. Шулай ук безнең бер укучы анда катнашты һәм синең укучыларың да катнашкандыр, әйме, Рашид? Катнашырга мөмкинлек бар инде. Ул бит белемнәрне, шул белемнәрне актуальләштерә, әйме, укучыларның. Җиһан порталы киләсе. Гафу итегез. Менә бу Җиһан порталы әзерләгән бер ролик. Ул Антуан Экзюпериның әсәреннән алынган. Кыска гына карап китик. Кичкенә адамнар сәнгате. Антуан де Сент-Экзюпери. Шундыйрак роликлар Җиһанда тагын да күбрәк бар, карас. Менә әйтеп китәсем килә, менә үземнең башыма килде. Бу роликларны бит дәрестә генә кулланырга димәгән. Сез аларны, мәсәлән, укучыларыгызга өйдә карарга бирә аласыз, тәнәффис вакытында куя аласыз. Мин, мәсәлән, үземнең кичкелек классларны укытканда һәр вакытта да татарча берәр балалар музыкасын куя идем дә, алар шунда күңел аша иде, бәйрәм итә иде инде. Татар Википедиясын, минем, мәсәлән, үземнең еш ишеткәнем бар иде. Ләкин күптән түгел генә мин аны ачып карадым, андагы мәгълүмат анда күз алдына да китерелеп булмый. Анда фәннең төрле өлкәсенә караган беренчедән. Татарстан географиясы турында бер кайда да сүз алып барылмый, дир махсус дәресләр дә юк, әйме, анда бар барысы да мәгълүмат. Татарстан тарихы искиткеч күп, карагыз, белмим, текстлар да файдалы һәм шул ук вакытта анда үзегезгә дә текст язырга мөмкинлек бар. Мәсәлән, әйме? Язмаган очракта да, әгәр дә сез укучыгызга әйтсәгез, сез дә менә Википедияда автор була аласыз дип, әйме? Аны эшләмәсә дә ул барыбер бәхетле була һәм шунда ук сөенә инде. Әйе, киләсе. Минем иң яраткан медиа ресурсларның берсе, ни өчен яраткан дип әйтәм, чөнки менә дәрестә кулланыр өчен анда галәмәт күп мәгълүмат, азатлык һәм андагы сәхифәләр. Кинохана, дөнья тирәли, фән фәсмәтән пәрәүз. Димәк, бәлки, мәсәлән, азатлык һәр вакытта сәясәт яки җитди темаларга гына язадыр дип уйларга мөмкин, әйме? Ләкин анда бик күп мультимедия бар. Мәсәлән, киләсе слайдта ачып күрсәтсәң, хәтер көне уңаеннан Азатлык радиосында Казан ханлыгы турында нәрсә беләсез дигән тест булган иде. Без укытучылар, гомумән укытучылар гына түгел, татарлар күбебез үзебезнең тарихыбызны да белмибез. Шулай бит? Ләкин безнең бурычыбыз тарихны белмәгән килеш берничек тә горурлык та уятып булмый анда, милли хисләр дә уятып булмый ул балада. Әгәр безнең бурычыбыз әзме күпме балага тарихыбызны аңлату, җиткерү. Мин, мәсәлән, дәрестә моны кулландым. Без бергәләп бу тестны уздык. Укучылар үзләре Халиттан да кайсыдыр җаваплар, кайсыдыр ханнарның исемнәрен беләләр һәм дөрес җавап бирделәр. Һәм андагы тулы текстны ишенә
беріп жібердім, анда әзір мәгълүмат Казан ханлығының ниндир фактлар буенча. Аннан соң алар аны укыды, киләсе дәрескә тест яздылар инде. Әгәр дә без әйтәбез икән, бу бит тарих, бу тел түгел дип, ничәп тел булмасын, алар бит татарча укыйлар. Һәм аларында бик күп яңа сүзләр белән танышалар. Шул ук вакытта миңа ни өчен Азатлыкның текстлары ошый, анда аудио, видео язмалар да бар билгеле. Аларда бик еш, ниндидер матур, шундый башка җирдә очрамый торган сүзләр очрый. Димәк, монда үзебезнең тел байлыгыбызны арттырыр өчен укытучыларга да, укучыларга да мәгълүмат күп. Әдәбият дәресләре өчен сылтамалар. Бәлки аларны беләсездер. Мәсәлән, кайчакта кайдан табырга белмибез әйме әсәрләрне. Әдәбият ва тәрҗемәханә дигәндә анда электрон китаплар урнаштырылган, укый, читай, рид, анда бик матур шундый. Бу кергәнегез бардыр инде, анда цитаталар әдәби әсәрләрдән. Төшереп алыгыз да, дәвам итәбез. Һәм әлегә шул, менә шундый сораулар туырга мөмкин, мәсәлән, ничек кулланырга? Мин сезгә сөйләм барышында бераз аңлаттым инде, ничек кулланырга була менә бу ниләрне, сәхифәләрне дибейме? Сезнең үзегезнең конкрет сораугыз юкмы? Менә шушы әйберне сез мәсәлән ничек кулланасыз дигән. Сорау булса, мин микрофон белән килергә әзер. Яки еш кына укытучыларның шундый сорау туган инде, без моны кулланырга, безгә рөхсәтмени, безгә ярыймыни моны кулланырга дибейме? Менә хөрмәтле укытучылар, сез бит не барыгыз да беләсез. Сез кем дәрестә хуҗа? Укытучы. Шулай бит, кем дәресне кыра? Укытучы. Кем материал сайлый? Укытучы. Дәреслек яки үрнәк программалар. Алар бары тик бер чыганак. Алар сезгә ярдәм итә торган бер чыганак. Бер кайда да язылмаган, сез менә бу китаптагы аергыч темасын үтергә тиеш. Менә бу датада үтмәсәгез, битте башында камера тора, сезне күзәтеп бөтен җирдән. Төп максат сөйләшергә өйрәтү. Сез аны, белмим, клоун булып киенеп килеп өйрәтәсезме аны, яки менә бу чыганакларны килеп кулланып, ансы сезнең эш. Бу стереотипны башыгыздан алып ташлагыз. Бернинди дә менә мин шушы китап буенча гына укытам дигән. Ну, әйе, менә безнең укытучылар сайлаган, ләкин миңа ул китап ошамый. Мин аның буенча эшли алмыйм. Мин нәрсә анда, белмим, мин аның буенча эшлисем дә килми, эшли дә алмыйм, булдыра да алмыйм. Ләкин ул бит мине укытучы буларак юкка чыгармый. Минем дипломым бар, мәсәлән, әйме? Дәрестә укытучы хуҗа һәм ул сайлый үзенең методикасын. Менә мин ничә ел эшлим сездә инде. Берсе дә килеп, син бу дәресендә бу китап буенча үткәрдеңме дип әйтми. Шулай ук диктантлар, җыентыклары. Әгәр дә сезгә ул текст үзе ошамый икән, яки балага ошамый икән, сайлагыз балага ошый торган, мәсәлән, текстлар. Мин үзем, мәсәлән, диктанттан күптән качтым, балалар ятлый, үзләре язалар инде аннан соң. Башка мин диктантның, мәсәлән, ниен күрмим мәгънәсен. Аның кадәр. Бармы сорау? Гафу, бер генә сүз әйтеп алыгыз. Монда бер тәкъдим килде. Монда булган бөтен мәгълүматлар, сылтамалар, алар барысы да безнең заманча татар теле укытучысы төркемдә урнаштырылыр, аннан карый куллана аласыз, ярмы? Һәм менә тагын бер тапкыр ассызыклыйсым килә инде. Бүгенгесе көндә бигрәк тә татар теле укытучыларының роле тагы да артты. Сез уйламагыз, менә без мескен хәлгә калдык. Киресенчә, ул безнең кирәклекне тагын бер кат ассызыклады. Безне бер кат башкалардан югарырак бәлки күтәрде. Мәсәлән, мин үземне бердә мескен хис итмим. Безгә киресенчә, һәм бу юнәлешләрне алып барырга кирәк икән. Башкалардан бер баш югары булырга безне өйрәтте, өндәде дип әйтик инде. Шуңа күрә уңышлар барыгызга да. Рәхмәт. Рәхмәт. Әйдәгез булай эшлик. Элзыга сорауларыгыз булса, килеп аңа сорауларыгызны бирерсез. Булай эшлик әле, менә тәмамлыйбыз, име вакыт чыкты. 3 кешегә микрофон бирәм, фәкать тәкъдимнәр генә. Рәхмәт яусын, яки килеп чыкмады, бу көткәне булмады түгел, менә фәкать конкрет тәкъдим, яме менә. Тәкъдим, эш тәкъдим. Мин инде өйдә үк әзерләп килгән идем тәкъдимнәрне. Иң беренче чиратта бу мәсьәләгә инде күп кеше кагылды, ләкин катгыйрак итеп әйтәсем килә, IT-технологиялар һәм яңа технологияларга өйрәтү өчен татар теле укытучыларына, нәкъ менә татар теле укытучыларына курслар оештырырга. Һәм мөмкин булса инде бу
бушлай курслар булса тагы да яхшырак булыр. Чөнки безгә хәзер татар теле укытучысының дәрәҗәсен күтәрергә кирәк. Тагын да яхшырак күтәрергә кирәк. Һәм безнең менә шушы яшь егетләр, кызлар, бик күп алар татар телен үстерүгә үзләренең өлешен кертә торган егетләр. Мин мисал итеп менә Ябалак интеллектуаль клубын әйтергә телим. Алар үзләренә шушы кичәләрен үткәрер өчен, уеннарын үткәрер өчен урыннар эзләп йөриләр, әйме? Кафеларда үткәрәләр, төрле җирләрдә. Хәтта бу бәлки аларның һәр вакыт регуляр рәвештә үткәрелмидер, бәлки шул урын табылмагангадыр дип уйлыйм, бәлки мин белеп тә бетермим барысында. Үзләренең сәбәпләре бардыр. Менә аларга нинди булса матди ярдәм күрсәтү булса иде хөкүмәт тарафыннан. Аннан соң хәзерге көндә татар теле укытучысы гына түгел, бөтен укытучылар да хукукый яктан бик бер дә якланмаган. Ата-аналардан һәм балалардан хәтта якланмаган без. Менә шушы хукукларны яклый торган бер кеше булдырсак иде. Ул инглизчә омбудсмен дип атала. Менә шушындый кеше булса иде, нәкъ менә укытучыларның хукукларын яклый торган. Чөнки безнең хәзер мәгълүмати ачыклык дип безнең бөтен мәгълүматларны, укытучылар турындагы бөтен персональ мәгълүматларны сайтларга чыгарып куйдылар. Хәзер анда һәркем кирә ала. Һәркем кешенең фотографиясын алалар, тегендә куялар. Аңа төрле рәсемнәр ясыйлар, шушы карикатуралар ясыйлар. Бу әлбәттә бик яхшы әйбер түгел. Мин бу әйберне үземнең җилкәмдә татыдым. Менә шушындый яклый торган безнең хукукларны канун буенча гына түгел, ә менә гаделлек буенча яклый торган кеше кирәк безгә. Без күрдек, бу очракта канун эшләмәде. Прокуратура килде, бөтенесен тикшерде, паранзардан китерде дә китеп барды. Ә безне яклаучы кеше булмады. Менә шушындый кеше кирәк безгә. Менә минем шушы эш тәкъдимем. Рәхмәт. Рәхмәт. Тагын менә юк, бер секунд, менә беренче күтәргән. Минем беренче кешедән ишеттем, мин укытучы түгел, минем тәкъдимем шул, мин Волгоградтан килгән кеше, 3 ай гына яшим Казанда, һәм мин юрист булып эшлим. Һәм нәрсәгә мин тап булдым, мин уйламый идем бер кашанда Казанга килеп, мин әгәр дәүләт оешмасына кереп татарча сөйли башласам, миңа татарча җавап бирерлек кеше булмас дип. Һәм шуңа минем бер тәкъдимем, һәрберегез әгәр телисез икән актуальләштерү татар телен, барасыз дәүләт оешмасына татарча сөйлисез, җавап бирмиләр икән. Тапмыйча андый кеше, сез китмисез. Менә минем соравыма таптылар. Шуңа күрә әгәр сезгә җавап бирә алмасалар татарча акцент белән, пожалуйста, мне такую справку дайте димисез, табыгыз, сез бит ике теллек безнең хукугыбыз бар, безнең бу республикада татарча сөйләшергә. Шуннан гына безнең телебез үзенең дәрәҗәсеннән күтәреләчәк. Рәхмәт сезгә. Ondan tağım benim bir təqdim mənə mında göstərilən təcrübələr eskitkiş, lakin onlar barısı da yerligi tatar bulğan degəndə internat məktəblər, elit məktəblər, həm tülevli ata-anası kitirgən məktəblər. Әйе, отборный. İkincisi, siz bizga ko'rsatdingiz g'odiy bir maktabdagi tajribani. Bu bir bo'ldi. İkincisi, chet til metodikasi, negizda ingliz tili. İngliz tili ol şuşu davlatning tili ham talab etilgan til. Siz g'umuman men siz deb sizga gina tugilindi ikki til davlat tili bo'lgan, ham ol ikkinchi sortli davlat tili bo'lgan tilni o'qituning metodikasini berishga kerak. İki til davlat tili bo'lgan, ham şuşu paralel ravishda ikkinchi davlat tilinde nishik qamil ravishda hem hukuklu etip üreteler. Şul metodika. Etigi şit ilindeki hem ya bulmasa etik ota-analarında tatar tilinde, Urusçada birimini soruyor deyip. Gafu etigiz. Mine İngiliz tilinden eğitildi bir de eğitmedi ol. Urusça anlatabız deyip. Biz tatar mektebinde okudık. Bizge Urus tilinde bir de tatarça birim anlatması yok idi. Hem eti eni tatarça biletirgan, tatarça sorarga da kişi yok. Bugün ol okumaska sebep ki ne? İnternetka kir, televizordan qora, kurşiden sonra anlatma birir bütün kişi var. Bu sıltama qutuluş şarası. Şuna göre metodikini izlerge kire iki tilde devlet tili bulgan. Hem indi ol aytik bir devlet tili yukarı bulup ikinci sorulama nedir başka izlerge kirek. Indi gadi mektepte Mansa kelişmeyi başka izlerge kirek. Yok hem indi eğitildi mine mında İngiliz tilinde gadi mektepte okuyan bir güne kişi de İngilizce oralaşmayı.
Ярый, рәхмәт. Димәк, тәкъдим нинди? Төгәл тәкъдим. Төгәл тәкъдим методика чит телнеке дигәндә карарга кирәк безгә ике телдә дәүләт теле булган илдән ишек. Ни өчен? Чөнки Нәрсә өчен? татар һәм урыс телле дәүләт. Юк, тел белү ул аңа бәйле түгел. Ну, бу безнең фикер, ярый. Әйдәгез, шулай итеп эш тәкъдим булды, име? Рәхмәт бик зур килгәнегез өчен. Моның белән нәрсә булды? Рәдифтән тәкъдим. Рәдиф, рәхимет, әйе. Ну, монсы по блату инде. Безнең бар беренче тәкъдим. Мин аңлыйм, хәзер кеше тора әйтә, моны үзгәртергә кирәк. Беләсезме, мин әйтәм, моны кулай кабул итәм. Без бик яхшы йөрибез, әмма без эш алсак бик яхшырак була иде. Ләкин без эш алмыйбыз әлегә. Без нәрсә эшләбез, шуны гына күрсәтәбез, әйме? Чөнки әгәр дә без мәсәлән минобр булсак, без монда килер идек, без моны үзгәртәбез тегесен. Безнең бар иде ике идея, тәҗрибә уртаклашу буенча. Беренчедән, татар укучыларын видеоблог ясарга, монда һәрбер кеше чыга, минемчә һәрберсеннән бер никадәр яхшы блогер булыр иде. Алар үзләр ничек укыталар, ничек тәҗрибәне уртаклашып. Беренчедән, ну, нигә шул фикер килде? Мәсәлән, хәзерге вакытта 200 кеше монда кыскартыла. Ул кешегә нидер уш урыннары кирәк. Әйе, аларга мәсәлән, алар репетитор була алар. Әмма сен ачасың репетитор сайтын, яки син белмәйсең ничек кеше укыта анда. Әгәр сен күрсәң, аның, ну, йөзен әймен син, үзең тотышын, ничектер бер никадәр ул теге пиар булыр иде кешегә. Шуңа күрә, әгәр дә сезнең шундый теләгегез булса, кушырга без аны ничектер бер мәктәп рәвешендә оештырабыз, чөнки әлбәттә беләбез, һәрбер укучы блогер була алмый, ул үзеңдә күрсәтергә ничектер уйла инде. Икенче бер безнең бар шундый күргәнгез бар да, культура каналында Дмитрий Петров үткәргән полиглот тапшыруы. Безнең шундый теләк иде, бәлки бер мәктәп нигезендә, яисә информацион агентлык нигезендә, ну, кемдер теләсә, шундый бер мәктәп уздырырга, анда бер дә татарча сөйләшмәгән кешеләрне аларга, чөнки без күп кешене очратабыз хәзерге вакытта, әйтәләр, урыс кешеләре, алар бик яңа период татар теле өчен, чынлап та үзләре әйтәләр, соңгы вакытта без үзебез торабыз да татар телен җырларга әзер. Шундый хәлдә килдебез. Һәм нидер бер укытучыны алып, мәсәлән, 5 кешенеме 2 атна дәвамында өйрәтергә. Бәлки аны берничә тапкыр кабатларга һәм шул тапшырны без чыгарабыз интернетка, һәм кеше күрә. Ничек татар теле өйрәнтелә? Чөнки бездә шундый бер юк. Әйе, бөтен кешегә сөйли, безнең дәрестә шулай бара. Ләкин бер кашан да күрмәдем, мин камераны куйдылар да, класска менә дәрес шулай уза дип, әйме? Шуңа күрә менә шундый ике тәкъдим, аны эшләп була. Мин обырсыз да, акчасыз да дәрес иткәндә безгә кеше генә кирәк, ресурслар кирәк. Әгәр дә телегез булса, безгә мөрәҗәгать итегез. Шул тәмам. Рәхмәт, Радиф. Кулчабыгыз инде Радифка, нәрсәсез? Жәллисез. Тәкъдимнәр күп булды. Битараф калмагыз. Тагын фикерләрегез калса, күңелегез тулган булса, яисә ниндидер конкрет тәкъдимнәр булса, эш төркеменә кушыласыгыз килсә, ассоциация эшендә катнашасыгыз килсә, зинһар менә бу очрашудан соң Рашат янына барыгыз, язылыгыз, нәрсә эшләргә дип сорагыз. Рәхмәт барыгызга да, кемгә ошады, көтеп калабыз. Икенче атна шимбә көнне татарча диктант белән башлыйбыз һәм татар мәктәбе турында сөйләшәчәкбез. Исән сау булыгыз. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.